Дұрыс әйткәндә бу шундай тема булды да нәрсә турында сөйләргә дип уйладым да чөнки бер сәгать ярым içinde bütün bu теманы үз içine алган bütün мәсьәләләрне әлбәттә яктыртып булмастыр, ләкин төп мәсьәләләргә без хәл итәр, игътибар итәрбез. Һәм соннан иде вакыт булса бәлки бер вакыт калдырып сорауларыбыз булса да сорауларыгызга да җавап бирүне адресы. Менә Болгар дәүләте чоры, мәдәнияте һәм ислам дигән тема ул әлбәттә инде ул зур тема. Болгар чоры дип без сез үзегез ничек аңлыйсыз инде Болгар чоры дип нәрсәне күз алдына китерәсез? Нинди дәүләтне күз алдына китерәсез? Болгар чоры дип 10-12 гасырларда булган. Димәк, Идел буе Болгарны күз алдына китерәсез. Болгарлар үзләре каян барлыкка каян килеп чыгалар алар? Тарихларын беләсезләр инде. Баяз абый сөйләде дәрс. Димәк, анда бик Болгар дәүләте турында беләсезләр инде, Кубрат ханлары турында беләсез, аның туганнары турында һәм башка ул тарихны беләсез, баңгы тарих. Димәк, бик Болгар дәүләте ул кайсы чорга карый, ул кайсы вакытта барлыкка килә ул? Кубрат ханның бик Болгар дәүләте кайчан барлыкка килә ул? 7-нче гасыр инде. 7-нче гасыр. Димәк, Иделдәге Болгар дәүләте качан җитә, тарихы качан башлана? 922 елда. 922 елда ислам диненә рәсми мәрәсиме була инде. Ну, демәк, 10-нчы гасырдан башлана, ләкин беренче Болгар кабиләләре Идел буена 8-нче, 7-нче, 8-нче гасырларда күчә башлар. 8-нче гасырларда менә бу кабиләләрнең алар бергә берләшеп беренче дәүләт төзиләр, ләкин ул дәүләт булмый әле ул вакытта. Дәүләт рәсми рәвештә дәүләт, Болгар дәүләте инде 10-нчы гасырда барлыкка килә. Ләкин бу исламның килеп керүе турында сөйләсәк, башта бераз болгарлар, борынгы болгарлар һәм төркиләр турында да әйтергә кирәк. Гомумән, сез беләсездер, ислам каян килеп керә Идел Болгар дәүләтенә? Багдадтан. Ну, Ибн Фадлан килгәч, инде монда ул нигә ислам дәүләтенә килә инде. Монда мәчетләр була, мәдрәсәләр була һәм башка. Димәк, алар инде мусульманнар булалар ул вакытта. Гомумән, ислам дине инде ул гарәп җирлегендә барлыкка килгән дин һәм монда беренче борынгы болгарлар турында да әйтергә кирәк. Белгәннәрме гарәпләр гомумән болгарларны, төркиләрне? Ләкин яисә менә шул 10-нчы гасырда Ибн Фадланга килгәч, аны беренче тапкыр ишетәләр аның турында, алар турында. Белгәннәр әлбәттә. Чөнки хәзер дәүләт вакытында хәзерләр һәм болгарлар араб гарәпләргә каршы сугыштылар дип барды. Һәм гарәпләр җиңгәч, болгарлар өскә менә башлыйлар. Һәм шулай. Ни өчен мен сорыйм? Чөнки төрле риваятлар бар бит, фольклор, татар халкы иҗаты да, башка чыгынакларда янәсе безнең бабаларыбыз Али Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында ислам динен кабул иттеләр дигән нәрсә бар. Шундый риваятлар бар. Яраларга да кире кайтырбыз. Гомумән төркиләр турында сүз йөрткәндә хадис турында әйтергә кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында төркиләр торган, вакытына карый торган хадис тарикат түрк ма таракукум. Димәк, аны ничек тәрҗемә итәргә? Менә монда татарча аңламаган, бәлки начар аңлаган кешеләргә русчада параллель рәвештә слайдлар бар, карый аласыз. Менә мондый хадис бар. Хадис ул нәрсә ул? Хадислар нәрсә беләсезләр инде хадис? Хадислар.
хадислар дөрес Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән сүзләр. Менә шул бер хадис, ышанычлы хадис бар. Тарикат турк ма таракукум. Гарәпчә. Димәк, нәрсә ничек тәрҗемә итәргә була? Төрекләрне турыдан-туры тәрҗемә итсәк, калдырыгыз, яки аларга тимәгез, алар белән сугышмагыз, алар да сезнең белән сугышмаслар, алар сезгә тимәсләр. Менә шундый хадис бар. Димәк, аның ниндидер нигезе бар. Ул юктан килеп чыкмаган хадис түгел. Димәк, хадис битендә Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән сүзләр. Димәк, Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында әйтелгән хадис бар. Димәк, Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында төрки халыклар турында ниндидер мәгълүмат булган күрәсен. Менә бу хадиснең төрле версиялары бар. Димәк, янәсе Мөхәммәд пәйгамбәрнең шундый сүзләре булган, төрекләр белән сугыш алып бармагыз, аларга тимәгез, һәм башка шундый мәгънәдә. Тагын аның нинди мәгънәсе бар? Менә булар тәрәкә фигыле, димәк, аларны калдырып китү, калдыру, каядыр тәрәкә калдырып китү, гомумән ул фигыль гарәпчә. Тагын бу хадиснең бер мәгънәсе бар. Димәк, алар уны калдырып киткән кемдер бу дивар артында. Нинди дивар турында сүз барасын? Димәк, ниндидер дивар, ниндидер тау артында калганнар, төркиләр. Без инде якынрак нигә якынлашабыз, безнең нигә булырларга, чөнки аны нидәргә кирәк, аңларга кирәк. Гарәпләр аны ничек күз алдына китерәләр, менә бу борынгы чыганакларда, төркиләрне, төрки халыкларны. Менә бу дивар, ул нигәдә аның турында мәгълүмат бар, аны Искәндәр Зөлкарнәй дивары дип әйтәләр. Аның турында да ишеткәнегез бардыр. Ул Коръәндә дә бар, Библиядә бар, Искәндәр Зөлкарнәй дивары. Ләкин Искәндәр Зөлкарнәй ул инде теге Александр Македонский түгелдер инде. Ни өчен? Александр Македонский, Искәндәр Македонский яшәгән еллары, качан яшәгән еллары? Инде безнең рәхәтле 4-нче гасыр, ләкин монда инде Коръән сүзләре турында сүз бара. Димәк, ислам барлыкка килә 7-нче гасырда, ләкин менә бу Коръәндә менә бу дивар турында, бу тау турында сүз барганда, төркиләр турында да Коръән тәфсирләрендә мәгълүмат бар. Төркиләр турында сүз бара, аннан соң Яҗүҗ ва Маҗүҗ турында сүз бара. Аларны янәшә куялар, гарәпләр, гарәп чыганакларында. Мин аларны чагыштырып карадым. Шундый бийек бер тарихчының, гарәп тарихчысының Ибн Җарир ат-Табари, 10-нчы гасырда яшәгән тарихчының, аны күп томлы тарихи әсәре бар. Тарих ар-Русул валь Мулук, патшалар һәм пәйгамбәрләр тарихы. Ул иң ышанычлы җиһанак булып санала хәзерге гарәп дөньясында, гомумән ислам дөньясында. Менә шул җиһанак буенча без инде төркиләр турында нәрсә әйтә алабыз, һәм болгарлар турында. Мин үз күзем белән күрдем, карадым шул җиһанакны, анда болгарлар беренче тапкыр болгар сүзе очрый. Димәк, бу 10-нчы гасыр. 10-нчы гасыр ат-Табари, Ибн Җафар, Абу Җарир, Ибн Җарир, Абу Җафар ат-Табари. Үзе чыгышы белән фарсы ул, ләкин гарәпчә язган тарихчы, Коръән комментаторы, аның Коръән комментарийсы бар, тәфсире бар, аның 30 томлы, Җамиғул Баян фи тафсир аль-Коръән исемле. Ул бик ышанычлы тарихчы һәм аның әсәре авторитетлы бер чыганак булып санала. Менә шул чыганакта Тарих ар-Русул валь Мулук, пәйгамбәрләр һәм патшалар тарихы әсәрендә болгарлар турында беренче тапкыр Табари әйтә. Ләкин анда болгар дип әйтми, бунгар, не белән яза, бунгар. Ләкин монда болгар турында сүз бара. Гомумән
Аларны демәк табыры 10-нчы гасырда, ләкин 7-нче гасырга карайтын хадис бар төркиләр турында. Ләкин булгарлар турында беренче карый инде 10-нчы гасырга 920 елларда чыккан тарих китабында табарының. Монда тагын нәрсә турында әйтергә кирәк. Гарәпләр бу бөтен дөньяны һәм төркиләрне һәм башка халыкларны алар ничек күз алдына китерәләр? Алар инде ул вакытта үзләре уйлап тапмыйлар, алар Птолемей системасына нигезләнеп фикер йөртәләр. Птолемей системасына. Демәк, грек, юнан мәдәнияте традициясына ияреп, алар да шулай үстерә башлыйлар үз тарих фәнен, география фәнен. Чөнки Византия дәүләте таркалгач, аның эстафетасы гарәп дәүләтенә күчә. Соннан анда Багдадта Байтул-Хикма барлыгы кирә, Фәннәр академиясе һәм башка алар аны үзләштереп, тәрҗемә итеп, гарәп теленә саклап калалар. Бу Византияның, Рим империясының югалган мәдәниятен, цивилизациясын гарәпләр саклап калалар. Һәм ул әйләнеп кайта соннан шул ук Европа дәүләтенә инде гарәп чыганаклары аша. Алар саклап калалар күп мөһим Европа өчен булган чыганакларны. Шул география, тарих, математика, физика, астрономия һәм башка. Шул вакытта да гарәпләр нигезләнеп, Птолемей системасына нигезләнеп, фикер итә башлыйлар. Бөтен дөнья турында, башка халыклар, башка илләр турында. Птолемей системасы нәрсә турында сөйлисен? Анда нәрсәдән гыйбарәт ул? Демәк, дөньяның үзәге, төп үзәге, мәркәзе Канар утраулары. Канар утраулары. Менә шуннан җитә башлый инде ничек әйтергә, үсә башлыймы, халыклар тарала башлый, төрле тарафларга. Демәк, аның үзенә күрә шундый бер яруслар бар. Аны гарәпләр үзләре уйлап тапмыйлар. Юнан теленнән, грек теленнән тәрҗемә итәләр дә, климат дип аны тәрҗемә итәләр. Демәк, гарәп теленең күплек санында климат акалим була. Акалим. Климат акалим. Бу грек сүзе. Акалим бу теге ватык сан, гарәп теленең ватык саны акалим. Демәк, аны беренче акалимга бүләләр дөньяны. Безнең бабаларыбыз, булгарлар, төркиләр, һәм хазарлар, һәм руслар, алар барысы да аларны нигә урнаштыралар гарәп географлары 7-нче климатка, 7-нче акалимга. Демәк, бөтен барлык табарыдан башлана ул, һәм башка гарәп чынакларда бу халыклар булгар, төрек, хазар, сакалиба, рус, алар барысы да бергә. Алар барысы да бергә, бер климатта, бер яруста. Демәк, менә шулай күз алдына китерәләр. Каядыр анда югарыда, төньякта, тау артында, дивар артында төркиләр, булгарлар, хазарлар һәм сакалибалар шул каядыр анда берләшеп шунда яшиләр. Менә шулай алар күз алдына китерәләр төрки халыкларны. Монда тагын төрки халыклардан башка сез бәлки ишетмәгән тагын этнослар монда бар, ишеткәнсездер. Сакалиба мәсәлән. Сакалиба турында ишеткәнегез бардыр. Ул да аның төрле версиялар бар, аерым мәсьәлә инде, аерым тема. Сакалиба төрле фикерләр, хәзер инде рус фәне аны тәрҗемә итә, славян дип тәрҗемә итә. Бу саклап грек теленнән алган имештер, янәсе бу тәрҗемә грек теленең сүзе һәм башка. Аны гарәпләр инде сары чәчле халык дип тәрҗемә итәләр. Демәк, монда сүз бара, гомумән шул Идел буенда кайдыр шул якларда яшәгән халыкларның
гомумий бер термины үзенең исеме. Монда фин-угор халыклары да керә, шуңа төркиләр дә керә, кергән мөмкин монда славяннар да. Гомумән ул теге гомумий бер исем саклап, Сакалева комплексаны. Демәк, алар бик аерып бетермиләр гарәпләр. Ләкин төркиләрне төркне әйтәләр, аерым әйтәләр. Булгарны әйтәләр, аерым әйтәләр. Демәк, алар беләләр. Русны да әйтәләр, рус та бар анда. Демәк, бу 7-нче Климт һәм Яҗүҗ Маҗүҗ әлбәттә. Яҗүҗ Маҗүҗ. Менә без нигә тукталып калыйк инде бераз Яҗүҗ Маҗүҗкә, чөнки Яҗүҗ Маҗүҗ образлары аша алар инде biraz Türkler turunda da fikir yürütürge bola. Yajuj Majuj işkeniz vardır sizin nede Gog и Magog Bibliyede. Gog и Magog anı Kur'an'da ol Yajuj Majuj. Ne bu mında biraz etmişe kaldım. Tabarida ne bu Türkler Bulgarlar turunda maglumat var. Гуман кайбер шул табари чыганагы буенча табари мәгълүматы буенча Мөхәммәд пәйгамбәр исән вакытта төркиләр турында хадис кенә түгел, гомумән аерым мәгълүматлар бар, тарихи мәгълүматлар бар. Икәнен Асадов исемле бер Азербайҗан галиме яза. Димәк, Türkler turunda bilirler, Yajuj Majuj turunda bilirler. Yajuj Majuj'ni niçin göz alına getirirler? Onun iki surede alır iske alına Məğare hem Peygamberler surelerinde demek ne Garaplar anı şunday Kur'an'da şöyle çağrılış tapka şimdi bu demek Kur'an Garap dünyası negizinde Garap sivilizasiyası, medeniyeti negizinde barlık hakirler bitinde hem Garapça indirile bu Rumen ulutu Garap dünyası medeniyeti bilen bəyli asər deyip aytalmayız indi onu nəsə deyip aytırgəyini kitap indi məğlumat özün için alğan məğlumat Allah Teala'nın sözləri Kur'an'da iske alınған Yajuj Majuj iki surede indi niçik alarını tasvirli Kur'an. Demek bu düşmanlar, Garaplarga düşmanlar kayıdır. Irak'ta, Künçıgış'ta yaşayıcı bir düşman, kırgı bir, korkunç bir halk. Demek bunda Yajuj Majuj iki kişi turunda söz var, iki isim turunda söz var. Lakin Garaplar hem Kur'an anı indi ayrım bir kabile, ayrım bir il, devlet edip kursata. Hem bu Yajuj Majuj Zülkarneyn obrazından bəyli. Demek anda nəsə turunda söz var. Zülkarneyn bu nelerge tavlarga zor tava bu çikke demek çik var sivilizasiyalı dünya yaki il Garap ili yani hem başka anadan çitten bulgan devletler alar barsa kırgı. Garaplar şulay көз алына китерәләр. Бу үзенә күрә арабоцентризм. Европоцентризм кебек Гарапларда үзләрендә арабоцентризм була. Ул хәзердә бар, ул Кытайда да була. Кытайлар да үзләренең дөньяның үзәге күз алына китерәләр, үз дәүләтләрен үзләре аңлыйлар, шулай әйтәләр, ышаналар үзләре. Hem şulay көз алына китерәләр. Гараплар да шулай. Демәк, Гарап мәдәнияте бар, ислам мәдәнияте бар, һәм башка бер кара илләр, кара дөнья. Ул исламда да бераз чагылыш тапкан, бу Дарус-Салам белән Дарул-Харб. Ул хәзердә бар. Демәк, Мәскәү дәүләтендә дә шулай алар гына. Bu Avropoцентризм, bu başka. Ул Avropoцентризм, ул нидән башлана? Борынгы Грециядә барлыкка килә.
Алар инде үзләрен мәркәз, бөтен цивилизация дәүләтенең мәркәзе дип Грецияны, Афинны әйтәләр инде, күрсәтәләр. Башка илләр әйтәндә Иран мәдәнияте, анда сасанидлар, башкалар, алар бик алга киткән илләр бит инде, ләкин алар кыргый. Монда да гарәпләр дә шулай. Алар шул белән чикләнәләр. Димәк, 7-нче гасырда 6-нчы Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында гарәпләр барып керәләр Кавказга, башта Урта Азияга, башка күрше дәүләтләрне җиңеп ислам динен тарала башлый, тараталар ул күрше илләргә. Соңрак инде 8-нче гасырларда Кавказга барып керәләр, Дагыстанга, Урта Азияга һәм шулай тарала башлый. Ләкин аның чиге бар, чикләре бар. Менә шул төньяктан бу цивилизацияле дәүләт инде ул ниндидер дивар белән чикләнә. Димәк, шунда туктап кала. Бу инде нәрсә турында сүз әйтер, нәрсә турында, ничек нәрсәне күз алдына китерәләр гарәпләр, ниндидер тауларны күз алдына китерәләр инде. Анда чыгу мөмкин, таулар аша чыгарга кирәк, анда чыга алмыйлар ул вакытта. Анда технологиялар, транспорт һәм башка нәрсә юк. Бу әйбер турында да әйтергә кирәк, чөнки әйтик без борынгы ниндидер чорлар турында сөйләгәндә, уйлаганда, ничектер ул вакытка барып үз-үзенә теге кеше үзе күчереп, ул вакыттагы, ул замандагы кеше күзлегеннән чыгып фикер итәргә тиеш. Мин аңлат алдыммы бу идене? Димәк, әйтик, сез Болгар чорында уйныйсыз икән, фикер йөртәсез икән, димәк, шул вакыт кешесе буларак фикер итәргә тиешсез. Шул менталитет чыгып фикер итәргә тиеш. Мәсәлән, безгә хәзер бик җиңел сөйләргә. Менә шулай гарәпләр килгәннәр, Европадан килгән, мәсәлән, ул ничек килгәнсен? Логистика дигән нәрсә бар бит әле. Логистика турында хәзер бик модный сүз. Аны килү ничек аны? Бик авыр булган. Ул су юлы белән килмәгән бит. Ни өчен су юлы белән килмәгән ул? Хәзерләр булган. Юк, хәзерләр проблема түгел. Хәзерләр булган, ләкин хәзерләргә 10% түлисен дә узасың, проблема юк. Ал бит шул посредниклар теләсә кем йөри аладыр. Анда 10% түли дә. Кораблар элек булган. Ул вакытта. Юк. Булган. Грекларда булган. Күптәннән инде булган кораблар шул вакытта. Ничек килмәгәнсез дигән утыр. Бездә климат кышкы мәсәлән, кораблар булмый юлларда. Мобиль фон качаны ярар. Барга булай. Бик географик ачышлар дигән нәрсә бар бит инде ул. Белмәгәннәр. Каян башланды, качан башланды? Ничек без әйтәбез, не бик географик ачышлар. Ничек элек булган, грек вакытында булмаган, Сасанид Иран вакытында һәм башка. Карталар булган әле. Карталар һәм башта бу җилкән Рәсәйпәнең махсус аның конструкциясы, аны ничек җил белән бәйле инде. Мусон җилләре белән бәйле. Әйтик, мусон җилләре эра башлый икән, монда килә башлар, теге Һиндистанга таба баралар. Европадан көз көне киресенчә теге яктан исә башлый мусон җилләре, алар инде кайталар. Мусон җилләре җил булмаса, алар йөри алмыйлар. Су агымына каршы не менә аламы карап? Идел буенча. Юк, мәгәр. Нигә кирәк? Элек бит су агымы көчлерәк булган. Су саклагычы булмаган. 1956 елда ул төзелә. Шуңа анда не барып теге вакытка теге вакыт машинасы белән күчеп нидәргә кирәк. Хәзер Иделне чагыштырып карагыз, анда теплоэлектростанция, гидроэлектростанциялар, алар әле 50 ел элек булган Идел хәзерге Идел белән чагыштырып булмый аны. Ул бик көчле су агымы иде. Бик көчле, аны мөмкин түгел узарга иде. Ул су агымы белән нидәргә буладыр, бераз кайдыр барырга карап белән. Монда җилкән, мәсәлән, һәм башка ишкәк белән генә булмый кайдыр нидәргә барырга еракка.
ул башка греклардан да башка, Иранда башка, анда жил ярдәме белән, ул әйбәт, менә шулай бер транспорт, логистика мәсьәләләре бар, анда уйларга кирәк. Һәм монда форсаттан файдаланып, тагын нәрсә сорамакчы идем. Мәсәлән, Русиянең сәясәте, аның нинди көнбатышмы, көнчыгыш сәясәте дип әйтергә була. Сез ничек әйтә аласыз инде? Ул көнбатыш сәясәтеме, көнчыгыш сәясәтеме? Көнчыгыш. Ну, нигездә көнчыгыш сәясәтеме. Ул каян башланып китә? Ул каян башлана? Нәрсә белән бәйле? Ул нинди сәбәпләр белән бәйле? Географик үзенең ни урыны белән. Ну, географик Авропа якынрак бит, мәсәлән, Киевка. Түгелмесен? Бүленгән, аманда. Ул христиан динен каян итәлесен кабул итәләр? Византиядан. Греклардан, Византиядан. Византия бит ерак. Авропа якынрак. Япония логистикасы шул булган бит. Менә подъемы буенча йөргәннәр. Шул ни белән бәйле инде. Демәк, әйтик, шул борынгы славяннарны күзаллан китерсәк, 5-6 гасырларда бу славяннар беләшә башлыйлар, һәм башка теге утрау күченә башлар, башка Кара диңгез тарафларына һәм башкалар гомумән теге мәдәнияте ниләр үсә дә товарлар барлыкка кирә, артып калган товарлар. Аларны эшләтергә кирәк, кайдыр сатарга, алар урынына тагын яңа үзләренә кирәкле товарлар алырга. Аларны ничек күчерергә? Мәсәлән, шул бал, анда нәрсәләр барсын, славяннарның бар иде анда. Күн буларда юктыр инде. Бал нигездә балавыз һәм шундыйрак әйберләр. Аны күчереп булмый. Менә күз алдына китергез, менә балны, мәсәлән, бер банка 5 литр күтәреп бит авыр инде. Менә 3 литрлы банка ул 5 кило. Әйтик, бер мичкә, анда 10-20 мичкә балны ничек күчерергә аны? Арба белән анда. Алар урман эчендә яшиләр. Анда юллар юк ул вакытта. Славий разбойникны уханыз барды, Славий разбойник турында. Бердән-бер юл нигә Киевка таба. Урманнар, нигездә бөтен җирдә урманнар, күчереп булмый товарларны. Бары тик су юлы белән. Шуңа күрә инде агым кая, нигә кайсы нигә тарафка, нигә кыялар су, шул елгалар, Идел елгасы һәм башкалар, Каспийга, Азов һәм башка. Демәк, алар тегедән моны төшәләр. Һәм шул беренче мөнәсәбәтләр, икътисади, сәүдә мөнәсәбәтләре менә шул вакытта барырга кирәк, чөнки менә бу логистика белән бәйле. Ничек әйттем, чөнки славяннар беләләр, күптәннән танышалар инде менә бу гарәп шарык дөньясы белән. Гарәпләр белмиләр аларны. Гарәпләрнең максимум шул таулар белән, дивар белән шикләнә аларның цивилизациялары. Монда демәк нинди таулар турында сүз бара инде, монда бердән-бер тау инде Кавказ таулары, шулай бит. Кавказ таулары аша чыга алмыйлар, һәм аларның да шул кыраңга килеп керә ул. Мәсәлән, Яҗүҗ-Мәҗүҗ, төркиләр, славяннар, булгарлар, алар каядыр инде тау артында яшиләр. Дивар артында яшиләр. Һәм анда да Яҗүҗ-Мәҗүҗ, алар бик куркыныч халык. Ахыр заман башлангач, алар нишләрләр инде, менә бу стенаны Зулкарнайн төзегән стенаны, Зулкарнайн нишләтә бу стенаны, ул диварны? Ул андыгыта. Тимер белән ретеп, тагын тимер белән ныгыта ул диварны. Менә бу ахыр заман җиткәч, Яҗүҗ белән Мәҗүҗ нишләләр, алар килеп менә бу дивар үзе җимерелер, аннан алар аны бәреп чыгып килерләр дә яулап алырлар бөтен. Ул Кытайлар инде хәзер яулыйлар. Анда хәзер мин шул барып җитәм, анда бер версия бар, ул бәлки Кытай стенасы түгел микән ул дигән версия бар. Димәк, менә шулай күз алдына китерәләр төрки дөньяны. Теге дөнья, без менә бу безнең төбәкне, без яшәгән регионны шулай күз алдына китерәләр гарәпләр.
Шулай ул килеп керә Коръәнгә дә, тарих, гарәпләрнең тарихи әсәрләре дә килеп керә. Димәк, Яҗүҗ-Мәҗүҗ, Турк һәм башка. Менә бу Зөлкарнәйн ул күп очрый иде, әлбәттә, аны тарихи интерполяция дип әйтәләр, аны махсус термин бар. Тарихи интерполяция. Димәк, ниндидер бер реаль тарихи образ, ул инде ниндидер нигә күчеп, башка риваятләргә күчә, әкиятләргә һәм хәтта тарихи чыганакларга, тарихи интерполяция. Әлбәттә, монда нәрсә белән Искәндәр Зөлкарнәй белән бәйле кайбер сюжетлар да килеп керә монда, ләкин монда конкрет монда әлбәттә инде теге тарихи образ, тарихи персонаж Искәндәр Зөлкарнәй турында сүз бармый, Коръәндәге Зөлкарнәй. Монда ни белән чагыштыралар? Йәмән пашасы белән Ясирия ханам дип әйтәләр кайбер тарихчылар һәм башка. Ләкин андый җыелма образ бар. Җыелма образ бар. Зөлкарнәйнең мусульмане түгел, не может быть, наверное, македонский может быть. Македонский же не был мусульманин. Юк. Шуңа күрә әйтәм иде мин, ул тарихи интерполяция. Аны бәлки кешегә ничектер аңлатырга кирәк. Кешегә билгеле, кеше билгелән, аңлаган нидер образлар белән хәл итәргә кирәк. Бәлки ул вакытта менә бик авторитетлы, бөтен кеше белгән, мәсәлән, Александр Македонский, ул шундый образ булгандыр ул. Шуңа күрә аны ничектер кушып, нигә бу риваятләргә шулай бәлки кешеләргә аңлатканнардыр бәлки. Аннан соң бит biz хәзерге фән, ул бик җитди, төгәл фән, тарихи фән. Мәсәлән, татарларда беренче тарихи әсәрләр, шундый Европа тибендагы әсәрләр инде алар 19-нчы гасыр ахырында гына барлыкка килә. Нәрсәне әйтә алабыз инде шул, мәсәлән, Хусейн Әмирхановның Тарихи Булгария әсәрләре шул типта. Моңа кадәр бөтен әсәрләр, булган әсәрләр инде алар шундый ярым әкият, ярым үз içine фольклор ниләрен алган, сюжетларын алган әсәрләр бит. Гомумән ул теге татарларга түгел, ул гомумән бөтен ислам дөньясына, гарәп, фарсы дөньясына хас әйбер. Монда ул гадәти характерлы әсәр, тарихи әсәр ул ничек, нәрсәдән тора? Әйтик, автор нәрсәдер яза башлый да, ул башта әйтә: «Кала фәлән Абу Җафар». Кала Абу Җафар. Димәк, әйткән, бу кеше шулай әйткән, кала белән. Менә бу шулай, үз фикерен әйтми бөтенләй. Аның исемен дә оныттым, исемә төшәм, компиратив алар, компиратив әсәрләр. Компиратив нәрсәне аңлата компиратив? Димәк, үзе язган түгел инде, ул каяндыр җыеп, туплап, редакцияләнгән, шул китап яза инде. Шул компиратив әсәр, алар барысы да компиратив. 100% компиратив. Менә оригиналь хәзерге Европа типындагы әсәрләр алар 19-нчы гасырда барлыкка килә, ислам дөньясында, татар дөньясында. Компиратив әсәрләр. Һәм анда әлбәттә төрле фольклор моментлары да булырга мөмкин, әкиятләр дә, риваятләр дә булырга мөмкин. Ул гадәти, ул нормаль күренеш. Һәм без аны әлбәттә чыганак буларак без аны кабул итәбез. Ул чыганак барыбер безнең өчен чыганак. Аны алып ташламаска, аны игътибар итәргә кирәк. Аны кире какмаска кирәк фольклор моментларында. Чөнки аның 1% нигә хакыйкатькә туры килсә, ул ансы да безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә инде монда димәк, нидер Александр Македонский турында ниләр, риваятлар күчеп нигә рәккәннәр инде тарихи әсәрләргә, тарихи чыганакларга. Менә бу тагын бераз әйтергә кирәк Яҗүҗ-Мәҗүҗ турында. Аларны ничек сын гарәпләр күз алдына китерәләр? Димәк, менә бу Яҗүҗ-Мәҗүҗнең йөзләре калкан сыман, түгәрәк, кысык күзле. Менә шулай тасвирлаулар бар. Димәк, монда кемнәр булырга мөмкин? Кытайлар да булырга мөмкин, төркиләр дә булырга мөмкин, әйтик, шул кыргыз, казак, ныгай да булырга мөмкин.
Менә шулай күз алдына китерәләр гарәпләр Яҗүҗ Мәҗүҗне. Һәм соңыннан 9-нчы гасырда гарәпләр, мәсәлән, Халиф әл-Васит махсус экспедиция оештыра. Менә бу Яҗүҗ Мәҗүҗ яшәгән урамын табарга тели. Гоман алар бармы, юкмы бу дөньяда, шуның ачыклыгы килә, аңлыйсы килә. Ул аны башта төштә күрә, ул Яҗүҗ Мәҗүҗ белән бәреп керүләре гарәп дөньясына һәм ул экспедиция оештыра, ләкин бу экспедиция турында башка мәгълүмат юк. Садам ат-Тәрҗеман исемле кешене җибәрә ул Кавказга, Хазар дәүләтенә, Түркистанга. Ул нәрсә белән булып бетә, анысы инде билгеле түгел. Гарәпләрнең хәтта бу Хорезминең картасында күрә аласыз, аларның конкрет яшәгән урыннарын да күрсәтә, Хорезми градусларын да күрсәтә, килек, ыллык, кайдыр монда күчерәйди күрсәтә. Ибн Хорезми, димәк, ни белән Хытайлар белән бергә куяларны урнаштыра. Борынгы татар чыгынакларында, мәсәлән, Ахыр заман китабы әсәрендә, Бакырган әсәрендә, Сөлейман Бакырган әсәрендә хәтта конкрет даталар әйтелә. Менә Яҗүҗ Мәҗүҗнең килүе, бәреп килүе, явы 915 елда башланачак. Хиҗри белән 915 ел, демәк, милади белән, Григориан календаре белән 1510 ел дип күрсәтә Бакыргани үзенең Ахыр заман китабы әсәрендә. Яҗүҗ Мәҗүҗнең килеп керүе. Менә сез әйткән мисал, әйткән сүзләрегез, теге Иван Грозныйга һәм башкаларны бу турында Муса Бегиев та яза. Аның Яҗүҗ Мәҗүҗ турында махсус әсәре бар. Ул билгеле булмаган әсәр, ул әлегә кадәр тәрҗемә ителмәгән, ул татар телендә, гарәп графикасында мен Төркиядә копиялган, табып, ул бик кызык китап. Яҗүҗ Мәҗүҗ мәсьәләсен өйрәнә ул. Һәм аларны шундый нәтиҗәгә килә. Яҗүҗ Мәҗүҗ алар төркиләр. Һәм аларны шул Иван Грозный явы белән да чагыштырып карый. Бу юк, ул башка түгел, бу Мурат Рамзи чагыштыра аларны, Яҗүҗ Мәҗүҗләрне. Демәк, бу Муса Бегинең әсәрендә ул инде махсус аны өйрәнә, аның терминологиясын, этимологиясын, ул сүзләрнең, мен укып чыктым ул китапны. Анда ул конкрет анасын шуның нәтиҗәгә килә. Демәк, Яҗүҗ Мәҗүҗ Коръәндәге һәм Библиядәге Гог и Магог, алар шул бер ниләр, образлар дип шундый нәтиҗәгә килә, һәм алар төркиләр. Ул аны бик яхшы аңлата анда үз әсәрендә, Яҗүҗ Мәҗүҗ турындагы әсәрендә. Менә Мурат Рамзи бар, Мурат Рамзи әйтә инде, Явыз Иван сәясәт турында әйткәндә, аны ни белән чагыштыра инде, Яҗүҗ Мәҗүҗ явы белән. Нигә белмим, монда Ибн Фадланны конкрет сез карашасыз, тикшерәсез. Монда Ибн Фадлан турында артык күп сөйләргә килми, аны булай да беләсез инде. Ибн Фадлан турында сөйләргә кирәкме сез? Беләсезме? Ишкәнегез бардыр Ибн Фадлан турында? Монда практик дәрестә дә нитер карашасыз аларны. Ләкин юк, без әйтербез, аны Ибн Фадлан ул тип чыганак. Монда без нигә инде хәзер барып җитәбез булгарга, ислам динен кабул итү мәсьәләсе. Димәк, рәсми кабул итү мәрәсимәсе, нәрсә дип бу гарәпчә әйтәм инде сүзне, кабул итү, ислам динен кабул итү нигә туры килә? 922 елга, шулай бит? Булгарлар 922 елда ислам динен рәсми рәвештә кабул итәләр.
Ләкин ал мусульман булалар. Мақаты да ислам динин кайсы патша, кайсы булгар патшасы заманда булгарлар ислам динин кабул итәләр? Алмыш патша Әл-Табар дип әйтәләр. Ул аннан соң ислам динин кабул иткәч, нәрсә ни дисем ала үзенә? Джафар ибн Абдуллах. Ул башта нишлисен? Демәк, ул делегация, бул Багдадка делегация җибәрә. Бул без ислам динин кабул итәргә телибез, мусульманнар булырга телибез һәм башка бу тарихны беләсез. Аннан соң инде Багдадтан делегация килә. Ибн Фадлан кем була инде? Аның сәркәтибе була. Аның сәркәтибе була. Узак алар Урта Азия аша һәм башка бу идеяләрне беләсез. Теге юл логистика мәсьәләсен без әйттек. Ни өчен кабул итәләр, ислам динин кабул итәләр? Менә хәзер бит соңгы елларда аны бик еш әйтәләр инде, безнең бабаларыбыз сугыш еллары түгел, үзләре теләп кабул итәләр ислам динин. Шулай дип әйтәләр инде, шулай бит битенчедә. Ул дөресме? Ул дөреслеккә туры киләме? Бәлкем шантажларда булган. Шантаж кем тарафыннан шантаж булган? Гарабстан тарафынан. Сез ни дип карагыз, бу картаны карап карагыз, монда ничә километр барсын? 3000-4000 километр. Берничә шантаж ясый алмадылар, чөнки безнең янында Иудейское царство булды, Хазар дәүләте. Аңа каршы кирәк иде икенче нидер көчле менә дин. Шуның өчен без ислам диненә керәбез. Аның бер ни сәбәбе. Аның башка сәбәпләре бармы? Бар әлбәттә. Юк, ислам динин кабул итәләр. Димәк, Багдад халифат ул ничәндә 3000-4000 километр бар. Хазар дәүләте безгә душман була бик көчле. Ул бик көчле душман. Без аны җиңә алмыйбыз. Гарәпләрне менә ясарга, союзник ясау өчен бергә алар белән бер диндә булсак, алар безгә яхшырак карыйлар. Без как уже союзник буларак булабыз. Суның өчен безгә шул ислам дине шул вакытта бик кирәк иде. Хәзәрләргә каршы, шул алардан аерым, үзебезнең дәүләтне көчләтергә, ныгытырга, үзебезнең азатлык дәүләт төзәргә. Мустакил дәүләт төзәргә, дөрес. Мустакил дәүләт, ләкин гарәпләр андый-мондый хәл булса килеп чыкса, ярдәм итә алмалар, ярдәмгә килә алмалар. Нет, тоже общая беребез. Чтобы диварны төзергә. Диварны түгел, дивар Харга крепость. Харга, мәчетләр, мәдрәсәләр. Кирмән, яңа мәчет төзәргә. Яңа мәчет, анда күп түгел инде. Ул акча белән итеп булмый, берсе хәлите булмый ул. Хәзерләр килеп чыкса, сугыша булмый хәзерләр белән. Шул дивар белән ни белән инде, Кирмән белән итеп булмый. Mesela Тәңрегә буйсынды. Это близко к монотеизму, тоже вот языческая культура была, очень близко. Шуның өчен безнең халыкка бик җиңел булды. Алла Тәгаләне якын, соответственно. Тәңречегә башы аркылы уже мәҗүси, алар вакытта тәңречеләр, мәҗүсиләр. Ул бик тиз генә итеп котылып булмый ул мәҗүсилектән, ул хәзер дә бар ул. Хәзер дә дәвам итә ул. Хәзер шул мәҗүслек белән бәйле, шул бәйрәмнәр, шул Сабантуй бәйрәме, ул бит ни белән теге заманнан килә торган ниләр инде. Бәйрәмнәр берәй-берен аларга кирәк. Ул гомумән ул булгар өчен генә хас түгел, ул бөтен халыклар, ул вакыттагы халыклар өчен, борынгы дөнья өчен хас әйбер. Ул вакытта ул сәяси адым иде. Ул вакытта күңел белән, йөрәк белән ниндер христиан динен кабул итү, ислам динен кабул итү, ул вакытта андый нәрсә юк иде бөтенләй. Ул бары тик сәяси адым. Ул вакытта әйтәсез,
Монда интифададан килгән вакытта, монда күп итеп мөселманнар яшәгән, болгарлар күп итеп мөселманнар булганнар шул вакытта. Интифададан килгән вакытта. 922 елда уже просто дәүләт дине булып чыга. Ул вакытта юк, ул вакытта дәүләт ул бик не таралган була. Мусульманнар ләкин аңа хәтле исламда күп итеп килде инде, һәм таралды күп итеп. Мәсәлән, Европада христианнар күп иде ул вакытта. Алар христианмы, алар мәсәлән Киевта кем әле Владимир башта уйлады бит нинди динне кабул итәргә, христиан динеме, ислам динеме и теге яһудлар динеме. Аңа барыбер иде. Ул просто сәяси яктан нәрсә якынрак, ул шуны нитә кабул итә. Ул вакытта ул теге йөрәк белән кабул итү нәрсә юк иде. Бигрәк тә бу якларда бу әйтик мәҗүси халыклар арасында алай бер юк иде. Ул әлбәттә алар ислам динен рәсми рәвештә кабул иткәч, аннан соң ул керә башлый, тарала башлый. Халык кабул итә башлый инде. Ул аның яшәеш нәрсәсенә, рәвешенә или нәрсә дип әйтергә инде. Ул аны йөрәк белән кабул итеп, мәсәлән, 100 елдан соң инде каберләр буенча карасак, кандай инде мусульман гадәте, мусульман йоласы буенча башлана күмү, халыкны күмү. Бу 100 елдан соң халыкны күмү 9-нчы гасырның ахырында, 10-нчы гасырның башында башлана инде. Археологлар буенча. Менә шул ни буенча әйтә алабыз без инде. Ислам йоласы буенча. Ул вакытта әле халык мәҗүси нигездә. Әлбәттә, мәчетләр бар, мәдрәсәләр бар, ләкин ул сәяси адым иде. Сәяси адым, шуны әйтмәкче булам. Ул вакытта алмышның бу ислам динен кабул итү рәсми рәвештә ул сәяси адым. Ул вакытта. Нәрсә белән бу игры? Ул ярдәм. Әйтик, ул нигә зур дәүләт, көчле дәүләт, нинди дәүләтләр көчле бар. Әйтик, төрле вакытта төрле заманда төрле дәүләтләр. Хәзер мәсәлән, без монополярный мир дип әйтәбез инде, Кушма Штатлары, көчле дәүләт дип. Ул вакытта Гарәп халифаты, ул көчле дәүләт, иң көчле дәүләт. Әлбәттә, аны белән төрле вак дәүләтләрнең халыкларын кабилен дуслашасы килә. Ул дәүләт системасында яшисе нитәсе килә. Ул дәүләт, зур дәүләт, көчле дәүләт ватандашы буласы килә иде. Ул шуңа күрә инде, әлбәттә, сез дөрес әйттегез, монда Хазар дәүләте инде иң тип куркыныч Хазарлардан. Хазарлар инде ул кемнәр? Аларның иудеи. Ләкин тип халык мусульманнар. Ул вакытта мусульманнар ни эшләй аласың? Бу алмыш ислам динен кабул иткәч, нәрсә итәсең ул? Файдасын, нинди файда китерәсең аларга ул? Әлбәттә, ул хәзер инде бер система эчендә, бер система керә инде, ул шул зур гарәп халифатының бер өлеше. Гарәпләр кирәк булса ярдәм итә алар. Әлбәттә, алар монда килә алмыйлар, монда бик ерак. Алар хәзерләргә көньяктан нитәләр, һөҗүм итә алалар, кирәк булса. Аннан соң төрле шундый сәбәпләр, беренчедән ул нигездән шул сәясәт инде, ул сәясәт, геополитика ул вакыттагы. Шуның белән бәйле. Ләкин тора бара инде 100 ел эчендә кешеләр мусульман булып, инде йөрәкләре белән, күңелләре белән кабул итәләр. Һәм бу күп вакыт уза инде, хәзер узды 1000 елдан соң артык, инде хәзер татарлар мусульманнар инде, аны бер кеше дә белми, бер кеше дә алмый, ул сәяси сәбәпләр белән бәйле иде, нинди сәбәпләр хәзер мусульманнар. Олар килеп кергән, урнашкан, нигә менталитетка
нискен инген татарлардың. Хәзер аны үзгәртеп булмый, аны гырып-гадәтләр белән бәйле, гырып-гадәтләр дә шуның белән бәйле, ислам дине белән һәм башка. Хәзер без үзебезне мусульманнар дип әйтә алабыз, 1000 ел мусульман булгач. Ләкин ул вакытта ул сәяси адым иде. Шуны аңларга кирәк. Ниндер теге ул христиан дөньясында да әйбер юк иде. Гади халык бу мәндә ул динсез иде. Шуңа күрә ислам дине тарала башлагач, күп халык, күп дәүләтләр, илләр, кабиләләр, мәсәлән, шул Магрибта, Иранда һәм башкада алар бик җиңел кабул иттеләр ислам динен, чөнки ул бик гади иде. Аны йолалары бик гади. Христианның ул вакытта христиан дине ул бик кыен, анда чиркәүгә басып службалар басып кирәк төн буе һәм башка бик катлаулы иде. Ул бик гади иде ул вакыт өчен. Теге нигә түгел ул, көч түгел ул, үз теләкләре белән кабул иткәннәр, анда налог мәсьәләсе бар әлбәттә һәм башка. Ләкин ул бик алга киткән, бик гади, бик демократик дин иде ул вакытта. Шуңа күрә күп кеше, күп халыклар аны кабул иттеләр үз теләкләре белән. Менә бу мәсьәләне без карадык, монда Болгар турында тагын бер мәсьәлә монда бар. Димәк, без Ханафи мәзһәбе турында, традицион ислам турында бик күп сөйлибез. Сөйләр дә, матбугатта да бик күп бу турыда әйтәләр, сөйләр, язалар. Без Ханафи мәзһәбе. Ханафи мәзһәбе суннилар, Ханафи мәзһәбе. Ләкин Ибн Фадлан дигән һәм гарәпләр китергән дин ул нинди иде? Нинди мәзһәб иде ул? Шафиғи мәзһәбе. Шафиғи мәзһәбе. Нәмдә айырма бар. Ни өчен Алмуш Шафиғи мәзһәбен кабул итәбез? Без Ханафи, әлегә кадәр Ханафилар. Ләкин бу рәсми рәвештә булгарлар Шафиғи мәзһәбен кабул итәләр. 922 елда. Ихтибар итәгез бармы ул әйбергә? Шафиғи мәзһәбе кайсын ул? Кавказларда, Дагыстан, шул якларда, гарәпләрдә дә бар ул. Аерма зур түгел инде, анда вакыт шундай аермалар бар. Ләкин бу азан уку, кычкыру мәсьәләсе бар, мәсәлән, икамәт мәсьәләсе бар. Сөнниләр, Ханафилар аны ничә тапкыр? 2 тапкыр. Һәм салат. Шафиғи, суннилар, Ханафилар 2 тапкыр. Камат. Ну, камат дип татарча әйтәбез, кама. Кама сал. Асанда да Ханбали мәзһәбендә ул бер генә тапкыр әйтелә. Азан әйтелешендә дә, камат әйтелешендә дә, Ханбали мәзһәбендә һәм Шафиғанда бер генә тапкыр әйтелә. Ханафида 2 кабат әйтәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар 4 тапкыр бит әйтәбез аны. Шахадат хайгылафала ханасın قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة 2 тапкыр әйтелә. Ну, монда нәрсә белән бәлничә мин әйтәм, Ибн Фадлан бу турыда яза бит инде. Бәлки аны карарсыз. Нидән бу практик дәрестә Шафиғи мәзһәб белән килә ул. Һәм Алмуш нәрсә дип куркыта аны? Баштан да нинди мәсьәлә, нинди проблема килеп чыга? Делегация Багдад халифасы вәгъдә иткән шул акчалар һәм бүләкләрне бирмиләр алар беренче килгәч. Шуны Алмуш көтә дә, аларны бирмәгәч, ул нитә башлый, нишләй башлый ул? Ачулана башлый ул. Ачулана башлый. Һәм нәрсә дип куша инде азанны ничек кычкырырга әйтергә 2 тапкыр. 2 камәтне. Шуннан соң ул үзенә күрә бер ультиматум куя инде гарәпләргә. Менә бу миңа тиешле бүләкләрне бирмәсәгез, без менә хәзер менә бу Мөәззин 2 тапкыр әйтә инде, камәтне бу димәк нәрсә дигән сүз инде бу, димәк без Урта Азияга итәбез, йөзебезне борабыз хәзер. Димәк, сезгә түгел,
неге бирмәсәгез, шул әйбер. Инде шул әйбер турында, демәк, монда бер вак шундый деталь бар, ләкин ул сәясәт белән бәйле. Демәк, алмыш өчен ул проблема түгел, үзгәртү, кыйбланы үзгәртү. Гарәпләргәме бирмәсәләр, демәк, Урта Азия, Төркистанга ул вакытта гомумән теге ислам динен каян килерсең? Шул Урта Азиядан, Төркистаннан килгән миссионерлар белән килә ул ислам дине. Монда инде сез әйттегез, ул вакытта ул киң таралыш таба, инде монда Хәнәфи мәзһәбе ул вакытта ул нидән килә? Урта Азиядан килә. Урта Азияда ул вакытта Хәнәфи сөнниләр. Демәк, монда үзенә күрә инде бер ул да алмыш та уйный инде. Ул да аның дөрес нидер тотырлыклы бер кыйбласы булмый ул вакытта. Бәлки башка кемдер тәкъдим итсә, нидер христиан дәүләте, бәлки христиан динен дә кабул итәр. Чөнки алар мәҗүсиләр ул вакытта, тәңричеләр. Теге ниндер ныклы ышану юк ул вакытта. Ул вакыт узарга тиеш, күпмедер гасыр, ничә йөз ел узарга тиеш. Аларның теге ышану нык түгел, иманлары нык түгел ул вакытта. Чөнки мәҗүсиләр алар. Һәм мәҗүси дине дә бит ул тәңре дине дә ул бик аны тиз генә котылып булмый бит алардан. Ул хәзер дә бар, әлегә кадәр. Менә шул гырып гадәтләр бит алар шул мәҗүсилек белән бәйле бит, ниләр, әйберләр барсы да. Соңыннан бүләкләрне бирәмсең инде? Соңыннан бирәме? Ибн Фатланың бөтенесе язмаларында чагылыш тапкан инде бу информациялар. Ике третья әйткәч, бүләкне бирмәгән дә. Юк, Хәзер бит инде аны санада конкрет мен калсам хәзер исемә төшерә алмыйм, анда нидер бүләкләр биргән дип шундый истә калмаган. акчалар, бүләкләр Ул шаман алып бирә шул кара. Ләкин монда теге ни зур бүләкләр турында сүз бара. Ниләр? акчалар, Нигә соң бу миңа там это жемчуга бирәсең? Менә шуннан башлана бер. Шуның белән нидән форсаттан файдаланып, нидә әйтергә кирәк? Ибн Фатланың бару турында без беләбез, кайту турында белмибез. Ул нәрсә белән бәйле? үлгәндер бәлки. Ул башка дәүләтләргә дә китәсеңме соң? Бәлкем миссиясын дәвам итәдер. Шибана безләр бит анда. Шуңа белән кайбер диләр әйтәләр, монда тавычлар ул дөрес түгел, ул вакыт тегеләй булай, чөнки аның кайту юлын күрсәтми ул. Ул да мәсьәлә бар. Менә бу практик дәресләр бу турыда уйлашырсыз бәлки. Нәрсә белән бәйле булырга мөмкин ул әйбер. Чөнки безнең тарих, безнең чыганаклар бик аз. Шуңа күрә монда бераз реконструкция белән дә итәргә кызыксыныр кирәк, шөгыльләнергә кирәк. Реконструкция белән бәйле. Ничек булырга мөмкин ул әйбер? Фикер кертергә кирәк, баш ватарга кирәк бераз. Ничек булырга мөмкин? Менә шул практик дәресләр бераз баш ватарсыз дип уйлыйм инде. Менә бу ислам мәдәниятендә шафигый мәзһәб, менә бу ихамәт турында мин әйттем. Димәк, алар рәсми рәвештә Хәнәфи мәзһәбен кабул итәләр, Шәфигый ничек булып кала? Хәнәфи мәзһәбе булып кала инде, гарәпләр киткәч, күрәсең, инде алар кире кайталар. Кире генә кайтмыйлар, ул вакытта инде алар Хәнәфи булгач, инде алар вакытлыча күпмедер нидәләр инде гарәпләр булган вакытта күрсәтәләр үзләрен теге шафигый итеп, аннан тегеләр киткәч, кире кайталар Хәнәфи мәзһәбенә. Акча бирмәгәч. Акча бирсәләр дә кире кайталар инде. Барыбер. Менә бу Хәнәфи мәзһәбе белән бәйле мәсьәлә, аны ничек аңлатырга кирәк? Хәзер бик күп ниләр белән әйткәнчә, матбугатта да, интернетта да, аны ничек аңлатырга? Мәсәлән түгел, менә Кыса Йосыф әсәре бар. Кыса Йосыф әсәре бар, Кул Галинең бу инде безнең беренче әсәрләребезнең берсе. Ул да вопрос монда да кайбер ниләр бар инде, мәсьәләләр. Мин инде аның турында да нидә алам инде, сөйли алам, чөнки диссертация язган кеше буларак инде минем шул гарәпчә нахыл белән чагыштырып, шул табрилар белән чагыштырып язган кеше буларак.
Ну, без аны беренче әлегә кадәр килеп җиткән табылган әсәрләрдән без татарларның беренче әсәре әдәби әсәре дип әйтәбез инде, шулай бит? Менә бу Кул Галиның Кыйса Йосыф әсәрендә совет вакытында чыккан, хәзер дә менә бу чыккан басылып чыга торган китаплар, алар барысы да теге совет заманында чыккан версиялары. Кабат-кабат ниләр иде, үзгәрмичә чыгарылган китаплар. Ләкин бу Кыйса Йосыфның бит аның төрле вариантлары бар. Мәсәлән, 83 елда чыккан зур китабы бар бит инде. Аны төрле оригинал телдә бар ул, һәм татарча, хәзерге татар телендә бар аның тәрҗемәсе. Менә бу оригинал телдә аны Рафаэль Хакимов әйткән инде, мин аны тәрҗемәсез, сүзлексез укыйм дип. Демәк, ул проблема түгел, теге булгарлар сөйләшкән тел, һәм без хәзер сөйләшә торган тел ул бер тел дип әйтмәкче була инде. Кайда шул бер чыгыш сарында шулай әйткән. Ләкин сез укып карагыз, укый алмассыз, аламассыз. Чөнки ул беренчедән ул агус телендә язылган, без кыпчак телендә, татар теле ул кыпчак теле, Кыйса Йосыф агус теле. Агус теле инде бу Чувашлар аңлыйлармы, юкмы? Шу Кыйса Йосыфның оригиналын чувашлар аңлыйлармы? Юк, алар башка тел бөтенләй. Агус бу төрекләр, азербайҗаннар, гагаузлар, аларның төркмәннәр, менә бу агус тел. Ул агус телендә язылган, без кыпчак телендә сөйләбез. Кыпчак теле, татар теле, казак, башкорт, кыпчак телләре. Ну, бу башка мәсьәлә. Монда бик күп мәсьәләләр инде, нигә хәзер күпкә китә инде булай вакытта тамамлана бераздан 25 минуттан соң. Тел мәсьәләсе бар, тарих мәсьәләсе бар. Тел турында без белмибез. Булгарча теле нинди ул, Алтын Урда теле нинди ул, Казан ханлыгы теле нинди ул, әйтә алмыйбыз без бу турыда. Чөнки чыганаклары юк, аны саны яхшылап өйрәнгән кешеләр юк. Аны өйрәнергә була хәзер. Була, реконструкцияләргә була, компьютер программалар белән реконструкциялар була телне. Шул ук Булгардагы хәбәрташларны алып, нигез итеп, программа ясарга була, беркем дә шөгыльләнми. Менә тел турында язылган, чыккан хезмәтләр, алар барсы да язма, китаби тел турында сүз бар анда. Язма тел турында, әдәбият теле, менә бу әсәрләр, китаплар теле ул. Ул халык теле түгел ул. Мәсәлән, спектакль Карыйский икән татар театрының, анда ничек дип сөйләшәләр, 20-нче гасыр башы булалар. Анда гамәл белән, гаделлек белән гамәл кылырга кирәк дип сөйләшәләр анда. Шулай бит. Гадел халык алай дип алмый инде, сөйләшә алмый ул. Ул гади тел белән сөйләшә. Шуңа күрә бу турыда аны белгән, өйрәнгән кешеләр юк. Аны нәбу татар теле, тарихы алар барсы да шул китаби тел белән бәйле. Ул халык теле түгел. Халык теле ул башка шәрәф бераз. Ул миңа калса, мин 19-нчы гасыр, 18-нче гасыр буенча кайбер чыгаклар буенча, Европа мәдәнияте, Европа миссионерлары китаплары буенча шуны әйтә алам. Ул хәзерге телгә бик якын. Ул нәкъ безнең тел, 19-нчы гасыр. Хәзер без сөйләшә торган тел. Ул түгел, гадел амал кылырга кирәк теге муллалар сөйләшә торган тел түгел ул. Ул гади, нормаль татар теле. Шуңа ышанам мин. Ләкин аны өйрәнергә кирәк. Һәм бу китаплар, Кыйса Йосыфлар, һәм башка, алар башка әйбер. Аны халык теле белән, гади тел белән бер кеше язмаган бер качан да. Ул теге лингва франка кебек, мәсәлән, латин теле, гарәп теле, ул да лингва франка. Монда да шундый төрки язучыларның да үз телләре булырга тиеш. Ул я агус теле, я чагатай теле. Ләкин бу башка мәсьәлә. Менә шул 83-нче елда, 1980 елда чыккан китабыгыз булса, сез аны укый алмыйсыз инде, әлбәттә, укый алмассыз тәрҗемәдә генә. Ләкин бу китапның ин артында вак-вак шундый бик шрифт белән язылган ниләр бар, комментарийлар. Аны бер кеше укымый, әлбәттә. Ләкин анда бик кызыклы мәгълүматлар бар.
Анда менә шул төшеп калган өлешләр, әлбәттә, теге Мөхәммәд пәйгамбәргә мәдхия әйтү, Алла турында, башка пәйгамбәрләр турында, алар кирмәгән инде ул нигә. Алар бар, нигездә алар бар Кыса Юсуфта. Шуңа күрә менә бу кабат-кабат чыккан китаплар, хәзер яңа чыккан китаплар, алар менә шул анда сүздә бисмиллалар юк анда. Алар юк. Шуңа күрә аны Кыса Юсуфта яңадан тулы вариантта чыгарга кирәк. Ләкин чыганакларда, кулъязмаларда улай бер бар. Һәм менә бу кулъязмаларда башта Кыса Кулгали мәдхия әйтә, Мөхәммәд пәйгамбәр һәм башта һәм Абу Ханифаны мактыйды. Мәдхия җырлый Абу Ханифәгә. Димәк, Кулгали ул вакытта, димәк, Ханафи мәзһәбендә булган кеше күрәсен. Димәк, аның өчен бик бу авторитетлы фигура, ул Абу Ханифа турында әйтә үз әсәрендә. Һәм шулай ук мин нигә инде практик дәрескә күчтем. Чыганаклары турында да әйтә. Без чыганаклары турында берәрсә белмибез. Ул шул бер кулъязмада, ул шул 80-нче елда чыккан китапның артында бар. Ул мәсәлән Мөхәммәд пәйгамбәр белән Мөхәммәд пәйгамбәр һәм бер анда бер яһуд белән бер очрашу, ни бар инде сюжеты бик киң таралган. Ул Кулгали әйтә, аввал риваятта Ибн Җарирдән дип әйтә. Аввал риваятта Ибн Җарирдән. Димәк, мин бу сюжетны, димәк, бу мисалны беренче тапкыр Ибн Җарир әйтә. Бу Ибн Җарир кемсен? Ул Абу Җафар Ибн Җарир ат-Табари. Мин әйткән, лекцияның башында әйткән кеше турында. Димәк, Кулгали бу гарәп чыганакларына, Коръән тәфсирләренә таянып үз хезмәтен яза, эшли. Ибн Җарирне конкрет әйтә, чыганагын әйтә. Ничек әйтә башладым мин бу? Димәк, Кулгали вакытында, димәк, Абу Ханифа инде бу авторитетлы ни була, үзе күрәсен Ханафи мәзһәбендә була язгач. Димәк, без инде шуны әйтә алабыз, ышанып, димәк, 13-нче гасырда татарлар, булгарлар, әлбәттә, монда мәсьәлә килеп чыга, Кыса Юсуф ул вакытта таралыш табамы ул монда? Тел белән бәйле. Ни дип әйттем без? Авыз теле. Монда нәрсәләр дөреслеккә туры килмиме? Безнең бит кыпчак теле, логикасы ямы бу әйбер. Кыса Юсуф турында сорасалар, сездән ул безнең әсәребезме, безнең борынгы әсәрләребезме, безнең яткәребезме дип сорасалар, сез нәрсә дип әйтерсез? Сезнең фикерегезчә, димәк, безнеке түгел инде. Юк, сез ничек әйтәсез? Мин әйтмәдем, безнеке түгел дип. Кулъязмалар бик күп иде. Тормыш ягында халык аңламаса, ул хәтле кулъязма булмас иде бит кешедә. Юк, аны халык бит ятлый, ауыздан ауызга күчә бит. Әдәби телдә язган ул. Димәк, әдәби телдә халык аңламаган иде, халык бит сөйли алмый. Анысы бит таралыш, нене карасагыз, географиясын карасагыз, нигездә татарлар яшәгән төбәкләрдә таралыш таба бит, тарала ул әсәрдә. Башка җирләрдә юк ул. Урта Азиядә хәйдер. Анда башкалар була, Юсуф сюжеты белән бәйле башка җирләр була. Ләкин бу конкрет Кулгалинең татарлар яшәгән төбәкләрдә таралыш таба инде. Нишләп алай төрле семьяларга караган телләр булгач, буларда татарлар арасында киңәйеп таралган? Рәсемдә текст бу әдәби тел, китап теле. Ул башка юк иде, ул халык телендә юк иде, беренче әсәр, Мөхәммәдиярның әсәрен алсагыз, башка хәтта Утыз Имәдиләр һәм башкалар барысы да китаби телендә язылган әсәрләр. Хәтта Каюм Насирилар, башкалар. Ул нидән дә башлана, ул революциянан башлана, анда 20-нче гасыр башында. Ярар бу нигә тел мәсьәләсе дә бар монда. Ничек мин әйттем, мисал өчен китердем, чөнки булгар мәдәнияте дип әйтәбез инде Кыса Юсуфны, ул татарлар арасында таралыш таба, халык аны ятлый, ярата, әлегә кадәр Совет заманына кадәр белүчеләр бар аны. Күчермәләре дә бар аның Совет заманында эшләнгән, хәтта соңгы елларда эшләнгән ниләр табыла.
демәк без аны татар ядкәре дип кабул итәбез. Болгарлар русский телендә сөйләшкән. Булгар телен бу икенче мәсьәлә инде, аны бер кеше әйтә алмый. Ул башка тел, бөтенләй ул безнең хәзерге телгә якын тел түгел. Ул чувашлар ничә әйтәләр, бу безнең тел дип инде. Чувашларга якын тел. Ротацизм дигән нәрсә бар, анда күчеш ул хәзерге чуваш теленә якын. Укысагыз аны хәбәр ташларында язылган жүр, мәсәлән, 100 жүр дип язылган, жүр. 100. Кырпчакский группа Айы. бер диалекты гына. Айы. Чуваш теле бер диалект, безнең тел диалект, башка өченче. Төрки тел әлбәттә. Бар төрки тел, чувашлар төркиләр. Һәр чувашларның һәм безнең тавырларыбыз бер. Айы, дөрес. Biz ona bir ничек тә китә. Юк, китмәйбез дә, брат, китмәйбез, Тукай Кышлый. Сами, пожалуйста, господа. Шуңа күрә төрки әлбәттә инде. Алар төрле шуңа әйтәм, агыз, кыпчак, алар барса төрки. Ләкин бу ерак киткән телләр бар, бәлки анда бераз югалган, мәсәлән, чуваш теле, якут теле бар, мәсәлән. Якут теле дә бит күпме нитләр инде, аны уйладылар, телләр аны сыннан да нитләр шундый фикер ки, ул төрки тел дип. Чуваш телендә күп фин-угор тел дип, аны бит күпме төрле китаплар булды, язылган китаплар бар инде, 19-нчы гасырларда һәм башка. Аны сыннан да нитләр аны хәл иттеләр, әйттеләр инде, конкрет бу төрки тел дип. Кыскасы бу айырма бар, өйрәнәсе әйберләр бик күп. Өйрәнәсе әйберләр бик күп. Татарның 7 томлык тарихы бөтен сорауларга җавап бирмәй кызганычка каршы. Күп нәрсә өйрәнәсе бар, менә болгар чоры буенча, гарәпчә белән, авропча белән, археология материаллары белән, фольклор белән чагыштырып өйрәнәсе бар, яңадан язасы бар, күп нәрсәләр бар. Белмибез без. Мин читкә китеп не сөйлим ахырсы, ничен истәсем аңлатасым килә сезгә. Мин хәзер фикеремне чуалды. Кылгали турында әйттек без. Монда хәзер без ни турында әйтергә тиештек, бераз фольклор турында. Вакытта калырга тиеш инде бер ничә минут сорауларга. Шулай бит инде. Менә бу ни турында әйттек инде. Демәк, ислам дине кабул итү 922 елда рәсми рәвештә, ул нигездә миңа калса инде сәяси адым, чөнки ул гадәти күренеш. Ул вакыт эчендә, ул вакыт халыклар, дәүләтләр өчен гадәти күренеш. Аннан соң ул таралыш таба, ләкин мәҗүсилек ниләрдә дине күпмедер вакыт шулай параллель рәвештә дәвам итә. Монда әйтмәкче идем, фольклор материаллары турында бераз. Кайбер шул әкиятләр, риваятләр. Монда инде нигездә инде тип алар нидән генә түгел, бу Мөхәммәд пәйгамбәр вакытындагы сахабалар белән бәйле генә риваятләр түгел, алар башка ниләрдә бар, шамаилләрдә, халык авасы иҗатында чагылыш тапкан, монда мәсәлән, мисал итеп Саид Вахиди китерә төрле мисаллар. Менә бу турында яхшырак укырга, күбрәк укырга теләсәгез, исламизация Волжско-Камского края исемле китабым бар минем, русча. Менә җыясыз да Ахунов Азат Марсович. Аны җибәрбез. Аны электрон варианты бар. PDF варианты бар. Бүгенге материалларны Җибәрбез. Җибәрбез аны, ярыймы?
ул китап бар, анда тагын бер китабым бар, теге ни буенча Табарины Хосаису белән Хосрау Баширин белән чагыштырган диссертациям да бар, ул китап рәвешендә арабский источник средневековой литературы. Ул да бар PDF вариантында. Ахунов Азат Марсович җыясыз да чыгасыз университет сайтына, анда минем публикациялар içinde китапларда PDF вариантлары бар барса. Яки ниде академия.edu сайтында да табарга була. Хәзер вакыт бик аз. Менә бу ни риваятларда эшкәнез бардыр, төрле монда Саид Вахидида төрле мисаллар китерәм монда. Бигрәк тә монда Нух пайгамбар белән бәйле, аның балалары белән бәйле риваятлар. Аннан соң бу сахабалар турында инде беләсездер инде. Нәрсә эшкәнез бардыр инде. Айдар хан вакытында үч сахаба килә, димәк Айдар хан түгел, Мөхәммәд пайгамбар вакытында, Исән вакытында ул монда ниләрне, сахабаларын җибәрә. Алар монда киләләр. Ул вакытта патша Айдар хан иде, аның кызы авырый, нәрсә белән паралич. Ул нишле берничә нисә алмый инде. Бу килгән гарәпләр, ул Мөхәммәд пайгамбар аларга нәрсә биреп җибәрә аларга, берсенә шалма, кара таяк һәм шалма. Савыты таяк. Анасы ничек давалар кызын, Айдар ханның кызын Зубейр исемле бер сахаба кара савытын куя да, таяк таганда. Аннан соң таяктан нәрсә буласын? Кайын үсеп чыга. Кайын үсеп чыккач нишли булганы? Җыеп себерке ясый. Себерке белән нишли? Мунчага керә, кызы белән мунчага. Шуннан чыккач, мунчадан чыккач инде тирилеп сәламәтләнеп чыга инде. Шуннан соң Айдар хан шуны күргәч ислам динен кабул итә. Менә бу ниләр үч сахаба турында да бераз әйтергә кирәк. Монда төрле риваятлар, монда бу Саид Вахидида түгел, Галиаскар Камалда төрле риваятлар китерә. Монда шул ук татар риваятлары, фольклор материаллары, алар шул ук Зулкарнәй белән бәйле, имеш Зулкарнәйн Булгар дәүләтенә нигез сала, төрле риваятлар. Әлегә дә баягы шул Зулкарнәйн килеп чыга образы монда. Булгар ул теге кулларны булгап, балалары теге Яфиснең Төркнең анда балалары ныклары куллары булгач Булгар, һәм Волга белән Волгар, бу Волга дип, бу Булгар төрле риваятлар. Бу нидән карашысыз, бу мин сыннан бу презентацияны җибәрәмен. Ләкин бераз кыска гына әйтергә кирәк, бу үч сахаба турында. Алар үч сахаба, алар фольклорда да бар, һәм Таҗидин Ялчыгулның Тарихи Булгария әсәрендә иде алар искә алына. Конкрет гарәп исемнәре монда. Абдурахман ибн Зубейр, Хантал ибн Рабия, Зубейр бин Җаъда. Гарәпчә әйтсәк инде Җаъда. Конкрет ниләр түгел иде, конкрет гарәп исемнәре монда. Сез үзегез ничек уйлыйсыз, монда тарихи персонажлар турында сүз барамы? Бәлкем булгандыр да. Демәк, бу 7-нче гасыр турында сүз бара инде. Ниде Тарихи Булгарида Таҗидин Ялчыгул конкрет ни бар иде? Демәк, алар Айдар хан качан кабул итә ислам динен? Бу вакыйгалар качан буласын? Бу 20 хиҗриде нинен 20-нче елында. 20-нче елында хиҗринең, демәк, бу 12-нче елында. Демәк, 635 елга туры килә. Сорау сезгә, Айдар хан ул үзе тарихи персонажмы? Ул исем белән, андый исем белән мин белмим. То есть тарихи түгел, значит сахабалар. Булгар буенча без нәрсәне беләбез? Алмушны беләбез, аның малаен беләбез, Микаил ибн Башту, тагын кемнәрне беләбез. Аннан соң андый ул вакытта чыга туры килә торган ниләр юк. Ләкин бу бик кызык мәсьәлә, әлбәттә, аны бөтен кеше әйтә юк инде, бу әкият, фольклор. Ләкин мин бер тапкыр чаклар аштагына Михаил Кемперның китабын укыгач, бергә ихтибар иттем, тап булдым.
Ул бу сахабалар турында әйтә, уларны тикшергән махсус. Ул Михаил Кемпер, алман галиме, ул Голландиядә яши, Амстердамда. Суфизм, ул электрон вариантта да бар бугай. Суфийский ученый, татарский, булгар и татар, башкир и татар менә нәрсәләр шундый. Хәзер менә тегәл хәзер әйтә алмыйм инде. Михаил Кемперның ул алман телендә чыккан, анысын соңгы елларда менә 10 ел элек тәрҗемә ителгән русчага, бик яхшы Искәндәр Аязов Герязов тәрҗемә иткән алман теленнән. Суфий ученый в Татарстане, Башкортостане. Да, суфийский ученый в Татарстане, Башкортостане. Менә шунда бар, менә хәзер тегәл урынын әйтә алмыйм. Ул аларны тикшерә, гарәп чынаклар нигезендә һәм бер-ике менә бу сахабаның исемнәрен, туры килә торган исемнәрен таба һәм күрсәтә. Мин шул гарәп чынаклары буенча ягына тикшердем дә, берсен таптым, икенчесен Кемпер күрсәткәнен тапмадым. Димәк, менә бу сахабаларны җизәргә була әле гарәп чынаклары буенча. Димәк, Кемпер әйтәләр бар, берсен күрсәтә ул, шул вакытта туры килә торган. Демәк, юхансы инде икенче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә бу килгән юханы бер кеше әйтә алмый. Монда шуны да әйтәсем килә, игътибарыгызны йөртәсем килә. Фольклор материаллары сез ничек дип саныйсызлар? Ышанычлы чыганакмалар? Юк. Ничек юк? Юк дип әйткәч, сез нигезләгез аны. Эзләнүләргә әзерлек бирүче. Нигез. Ул буш әйбердән чыкмаган, ул нидидер булган хәл. Менә илдән илгә нәрсәдер сакланган. Ләкин дәлилләрне сораучы. Ул нәрсә халык авыз иҗаты. Авыз иҗаты. Аны не Марсель Бакиров авыз иҗаты дип әйтергә кирәк ди дөрес. Авыз иҗаты дип әйтәбез. Шулай. Авыз иҗаты нәрсә инде? Авыздан Авызга сөйләү, кешедән кешегә сөйләп. Сөйләүче матурлый, үз-сүзен кушырга тегештәгән матурлый эшмәй булгач. Ләкин димәк, монда бер 10%-ка туры килергә мөмкин инде, дөреслеклек. Ничәдер процент кала. Ул халыкның менталитеты белән, аның гөреф, гадәт, тормышы белән бәйле. Димәк, фольклор ул каян килеп чыгасын ул гомумән. Ул аның тормышы белән бәйле бит. Ул үзе качандыр күргән, нидер вакыйгалар кичергән, әйберләр турында сөйли бит инде ул фольклор. Кемдер күргән качандыр, ул булган әйберләр турында уйлап тапкан нәрсәдер бөтенләй теге кият түгел инде. Киятендә күпмедер ни бар инде, бер 5% дөреслеккә туры килә торган. Аны ничектер генә сүзеп алып айырырга кирәк. Фольклор аны аңлата алмадым инде. Ул да чыганак. Алардан да файдаланырга кирәк. Кешенең гырыф гадәтләре, төрле ышанулар, фалнамәләр, нәрсәләр танытыларын, юраулар һәм башка шундай әйберләр, алар кешенең табигаты белән бәйле. Кешенең табигаты белән бәйле һәм алар бик тотрыклы. Үзгәрми алар. Чөнки кеше дә үзгәрми, бу юлалар һәм гырыф гадәтләр дә үзгәрми. Чөнки алар бик тотрыклы. Теге ислам дине гырыф гадәтләр белән көрәшә бит инде. 3-се, 7-се, 40-ы һәм башка шундай әйберләр белән. Алар бик тотрыклы. Нитеп булмыйлар белән. Ул кешенең табигаты белән бәйле. Кайчандыр динләр булмаган вакытта ул башлана кешеләр бит нигә суга табына, агачларга һәм башкаларга ул нәрсә белән бәйле, кешенең белән табигаты белән бәйле. Аның төп мәсьәлә кеше үлемдән курка. Һәм шул үлемдән ничек сакланырга, димәк, менә бу ниләргә табынырга кирәк, ярдәм сорарга кирәк, бу агачлардан һәм башкалардан. Менә бу үлемдән курку, ачлыктан курку һәм башка шундай әйберләр, алар базовый әйберләр инде кешенең. Мәсәлән, хәзер берәрсе шартласа бер бомба, сез куркып китәсез хәзер. Сез аны ирексездән эшлисез анда, ул рефлекс формасында. Менә шул рефлекслар белән, бу ни белән базовый нәрсәләр белән әйберләр белән бәйле, менә бу гырыф гадәтләрдә. Ул шуннан килеп чыккан әйберләр.
ул кешенең табигаты белән бәйле. Аны кешегә түгел, хайван да курка, курку бар, хайванда да, хайван да аңлый. Ул шул программа кешенең үзгәртә алмый торган программа бар ул. Мәсәлән, нәрсәдер компьютер сертә бетереп була, ләкин нәрсәдер итеп булмый ул. Ул бар, һәрбер кешенең буңнан булга күчә торган әйбер. Һәм менә бу гореф-гадәтләр, юраулар һәм башкалар, алар ни белән бәйле барсы да, кешенең табигаты белән бәйле. Һәм шул нидән фольклор да килеп чыга шул әйбердән. Һәм фольклор да ул бик тотрыклы. Менә аңлата алдыңмы сез? Аңладыңызмы, юкмы? Демәк, монда күпмедер аның дөрестлеге бар, 5-10%. Демәк, хәзерге фән, инде без хәзер нәрсә дип нәтиҗә ясыйбыз, менә бу булгар чорын һәм башкаларны безнең борынгы татар милләтебезнең борынгы тарихын яңадан өйрәнергә кирәк. Бездә әлегә кадәр шул совет системасы бара, совет историографиясы, демәк, чорларга бүлү, формацияларга бүлү, әйтик, татар халкы хәзер нидә, феодаль нидә яшәгән халык, анысы нигә күчкән, капиталистик, буржуаз һәм башка шул. Бер кеше конкрет детальләрне, вакыт детальләрне өйрәнми. Хәзерге фән ул междисциплинар фән, дисциплинар ара фән, чит илдә шулай ул. Ул тарихчы, ул нәрсә белән шөгыльләнә? Ул әдәбият белән дә шөгыльләнә, фольклор белән дә шөгыльләнә, ул икътисад белән дә шөгыльләнә, география белән дә шөгыльләнә. Нә баршында геология, генетика һәм башка, баршында туплап нәрсәләр әйтергә була. Безнең бик специальләшкән ниләр, галимнәребез барсы. Тарихчыларга киләсен, юк, мин 17-нче ел революция буенча гына белгеч. Юк, сорамагыз миннән, 18-нче ел турында. Или 16-нче ел. Мин 17-нче ел буенча гына белгеч. Шулай, безнең галимнәр шулай инде. Мин анда фәлән коллективизация фәлән буенча гына. Мин анда мәрҗани буенча гына. Килмәгез, курсовик турында сорамагыз миннән. Мин белмим, мин фақат мәрҗани буенча гына. Врачлар да шулай бездә, һәм башкалар. Безгә нитәргә кирәк? Фән үсәргә тиеш инде. Бәлки сез аны үстерерсез. Бөтен чыганакларны бергә туплап, хәзер яңадан безгә тарихыбызны язарга кирәк. Шундый мәсьәлә бар тора безнең алдыбызда. Хәзерге вакытта ул мөмкин түгел, чөнки безнең укытучыларыбыз әлегә кадәр совет укытучылар, аларның шәкертләре совет системасында тәрбияләнгән яки совет устазларынан, совет заманында яшәгән, укыган устазлардан белем алган кешеләр, шәкертләр, шуңа күрә инде монда күпмедер вакыт узарга тиеш. Менә бу әйберләрне искә алып, башында без нитә алабыз инде, яңадан карый алабыз шул безнең тарихыбызга. Менә Булгар мәдәнияте турында сүз булды да, тема булды да, белмим, конкретно монда Булгар мәдәнияте турында бик сөйләп булмады. Мин инде тырыштым, мөмкин кадәр сезгә нитәргә, аңлатырга ситуацияны яңадан карарга бу мәсьәләгә. Менә шул тип максат иде. Ярар, шуны белән тамамлыйбыз, сораулар булса. Вакытыбыз чак. Билет турында без сүз әйтмәдек, Булгар билет шәһәрләр регионы әйтмәсен. Анда дин исламны кабул кылган Булгарның үзендә билетләрне ничегрәк? Кайсы җиргә килгән, например, Булгарның актуалны кирәк, или билет белән, бу вакытта бит конкрет тегенидер чикләр юк анда. Ул менә шул билет дип әйтәләр, хәзер белән нитә алмыйм инде, төгәл әйтә алмыйм. Шуңа күрә нитә фантазия зуррак, шәһәр зуррак дип әйтәләр. Белмим, аны бик нитә алмыйм, шандырып әйтә алмыйм мин. Монда ул башка мәсьәлә. Теге Булгарны дип әйтәбез, ул вакытта зур шәһәр бит инде 50 мең кеше, мунчалары, канализациялары һәм башка. Ул кайсы чор турында сүз бара, аны бер кеше әйтә алмый инде, бәлки сынырактыр. Мен калса инде ул ислам динен кабул иткәч, нидер сәүдә мөнәсәбәтләре, икътисади мөнәсәбәтләр башлана. Безнең төбәк тарихына беренче реаль чыганак булган язмаларны тикшерү һәм алар нигезендә безнең төбәктә ислам динен таралу, гомумән дәүләтчелекнең башлануын тикшерү. Кызылчка каршы бездә бу чыганакның тәрҗемә проблемасы бар.
Мин сезгә тәкъдим иткән ике вариант, алар икесе дә рус телендә. Татарча вариантны мин сезгә тәкъдим итә алмыйм ике сәбәп белән. Беренчедән, реаль рәвештә электрон вариантта ул Әнвәр Хәйри тәрҗемәсе теге законлы рәвештә миндә юк. Аны әлегә кадәр саталар теге басма вариантын, электрон вариантта аны күргәнем юк әле. Икенчедән, бу тәрҗемә турында бик каршылыклы фикерләр бар. Нигездә Әнвәр Хәйри безгә тарихчы, шәрык телләр белгече булса да, аның бу китабы шулай компилятив рәвештә, чөнки барбер Ковалевский эшләгән хезмәт тәрҗемәдән әле узган кеше юк. Ләкин безнең альтернатив вариант ул Кулешов яңа эшләгән тәрҗемә бар. Һәм мин сезгә барыгызга да иң беренче Кулешов эшләгән тәрҗемәне укырга киңәш иткән идем. Ул зур түгел. Мин үзем, мәсәлән, үзем кичә әзерләнеп утырганда да аның белән танышып чыгар өчен кабат теге бер ярты сәгатьтән вакытым узмады. Шуңа күрә мин уйлыйм, барыгыз да укып чыккансыз. Һәм әйдәгез, без хәзер беренче сорауларга хәзер җавап бирербез. Безнең эш тәртибе шулай булачак. Безнең әлбәттә кешеләр күп, җавап бирәсе теләүчеләр булыр дип уйлыйм. Без әлегә фамилияләрне сорап тормабыз, безнең теге вакыт алмас өчен. Ләкин дәрес ахырында кемнәр җавап биргәч, кемнәр җавап бирә икән, Радиктан башка инде, аны инде беләм инде, болай да инде үз балаларны эшләгән кеше ул инде беренче лекциядә. Сез ахырда килерсез һәм мин сезне исем, фамилия буенча теркәп куярмын. Ярыймы? Бу безгә дә бик кирәкле эш. Чөнки без сезне танышабыз, әкрен-әкрен һәм әкрен-әкрен сезнең белән бу эшебезне башлап җибәрәбез. Беренче безнең соравыбыз ул, димәк, чыганакны укып чыкканнан соң без шундый сәяси вазгыятны белер өчен Азат Марсович юкка гына әйтмәде бит инде, бу чыганакта безнең тарихның сәяси асылы күрсәтелә. Теге дин ягыннан ул бер мәсьәлә, нигездә монда бу вакыйгалар алар бөтен сәяси контекстта бар. Шуңа күрә әйдәгез менә сәяси сорауларга җавап табабыз. Димәк, алмышка кемнәр буйсынган, кемнәр алар исемнәре бармы чыганакта. Һәм үзе алмыш шулай үзе кемгә буйсынган. Менә бу турыда безгә чыганак нәрсә хәбәр итә. Әйдәгез, кемнәр кул күтәрә икән, монда безнең микрофон бар, басасыз, монда кызыл шундый уртада басырга була һәм җавап бирәсез. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Кул күтәрдегез бит, әйдәгез. Кондиционерны сүндергән. Энҗе кондиционерны сүндергез, без монда тегени хәзер катып үләрбез монда. Ибн Фадлан килгәндә алмыш берничә кабиләне буйсындырган. Аларның исемнәре бар. Үзләре болгарлар, суварлар, сувас дип язылган анда. Бәрәнҗәләр анда язылган. Һәм башкалар. Варсилар бар әле. Билерләр, сергерләр. Димәк, безнең килеп чыга суарлар, аннары соң бәрәнҗәр, аннары соң болгарлар үзләре. Юк, монда болгарлар үзләре, алар каядыр теге конкрет бер халык буларак телгә алынамысың андай? Бармы соң анда? Без болгар дигән сүзне кайчан очратабыз ул чыганакта? Болгар пашалык. Юк, туктагыз, чыганакта анда нәрсә язылган сонда? Болгар Әйе. Царь болгар. Ярый, димәк, болгар патшасы инде. Патшасы, болгар патшасы. Болгар димәк патшасы. Һә? Al-Turki, Bars, Al-Siklari. Димәк, менә безне эш шул халык, кабилә әйтелгән, болгар сүзе, ләкин болгарлар халык буларак бер каяда әйтелми, тасвирланмый. Аннары соң алмышка буйсына торган
бәренжәр, бик шунда оешкан конкретный дидер бір кабиләме, халыкмы, аннарысын суар, яисә суазаны Ковалевский шулай дип бирә, тагын өченчесе кем? Аскыл, Исегел, аның төрле варианты, демәк, менә без аларны белдек. Шуннан башка төрле халыклар турында анда әйтеләме? Туктагыз, менә угызлар, башкортлар, алар нәкъ менә алмышка буйсынамы? Юк. Аларның яшәгән территорияләре ничегрәк чамалап була? Менә угызлар ул вакытта аларның дәүләтләре Төньяк Каспий, бу хәзерге вакытта Көнбатыш Казакстан далаларга туры килә. Менә безнең Идел һәм Җаек, Урал русча була инде. Идел һәм Җаек елгалары Каспий диңгезенә, Хәзәр диңгезенә вакытта койган урында, нәкъ менә шул 10нчы гасырның башында менә бу Гузей дигән шул Фадла ибн Фазланда. Безнеңчә ул юк. Угызлар дигән зур дәүләт, шундый күчмә дәүләт була. Угызлар. Алар аннарсын төрле урынга таралып, нәкъ менә шул угызлардан хәзерге төрекләр дә, төркмәннәр дә һәм башкалар килеп чыга. Башкортлар, менә сез Кулешов тәрҗемәсен укыганда, анда ниндидер аерманы күрдек, анда башкортлар сез барамысыз менә? Кемнәр анда телгә алына? Угырлар. Угырлар. Менә дөрес. Арабча угырлар башкорт. Монда аңлатма бик гади. Беренчедән, бу башкортлар, ул хәзерге башкортлар, төрки телдә сөйләшә торган башкортлар түгел, ул башкортларның бер компоненты угыр, хәзерге фәндә кабул ителгән угры, яисә угыр. Угры дигән түгел, карак түгел сүз ул, түгел ул. Бездә угры дигән сүз бар. Бар угыр. Аны башка урынга күчерәбез, мәгънәсе бу нигездә мажар, венгрларның ярак бабалары, мажарларның бер өлеше 890 елларда Урал буйлардан күченеп китәләр һәм алар ахыр чиктә хәзерге Венгрия Паннония дигән территорияда төпләнеп калалар. Андагы булган славян кабиләләрне буйсындырып, үз халык, үз телләрне, үз мәдәниятне саклап калалар. Аннары католик христиан динен кабул итеп, алар үзләренең шул католик дәүләтенә нигез салалар. Шуңа күрә хәзерге венгрлар, алар нигездә Урал якларыннан чыгышлы халык. Алар моны бик яхшы беләләр һәм аларның инде 80нче еллардан бирле Башкортстан якларына, Татарстанга килеп монда тикшергән шундый археологлар бар. Һәм әйтергә кирәк, алар белән бәйләп Кара-Якуповская, Кушнаренко, бу Башкортстанда теге район, үзәге Кушнаренко районы бар. Ләкин асылда шул районда аларның табылган бик борынгы каберлекләре бар. Менә шул каберлекләр табылган урыннар буенча Кушнаренковская культура дип, Кара-Якуповская шиялек мәдәният археологиялары бар. Алар үзенчәлеге шул, алар күмгән мәетләргә нидән, көмештән битлек ясыйлар, маска. Теге кеше исән кешеләргә кайтмасын өчен, менә шулай итеп аны күмеп куялар. Димәк, башкортлар, угырлар ул вакытта кемнәр анда телгә алына? Нинди халыклар? Әйдәгез без якын, безнең менә бу территориягә. Ибн Фазлан илчилеге белән монда килгәч, нинди тагын халык вәкилләре? Хәзәр сүзе анда ишри, хәзәри дигән хәзәр кешеләр ярый. Рус, менә димәк, ләкин сорау туа. Рус дигән халык алмышка буйсынамы? Бу чыганак буенча. Юк, сәүдә. Димәк, алар башка аерым бер халык. Һәм без аларны җирле халык буларак, яисә килмешәк халык буларак чыганактан нәрсә әйтә алабыз? Чыганакта Ибн Фазлан безгә аларны ничек күрсәтә? Җирле халык инде, яисә алар килмешәкләр, теге туристлар шикелле килгән киткән.
командировка берген. Юк, анда ул шулай дип язамы Ибн Фазлан. Командировкага килгәннәр. Без чыганак буенча хәзер эшлибез. Сәүдә турында сүз бара, ләкин аларның анда төпләнеп яшиләрме? Килеп йөреп кенә йөриләрме? Аның турында конкрет Ибн Фазлан безгә бер нәрсә дә хәбәр итми. Мин сездән шуны ишетмәкче идем. Чыганакта укыйбыз, сорау бирәбез. Сорауга җавап юк икән, әйтәбез җавап юк. Күп сораулар тура. Яри, ул сорауларга тукталабыз. Шуннан соң алмыш инде кемгә буйсына, барыгыз да беләсез. Хәзәр юк, хәзәрләрнең патшасы ничек аталган? Хакан атала. Без җәмәгать без чыганак буенча эшлибез. Хакан дип атала. Аннарысын аны буйсыну ничегрәк, нинди рәвештә Ибн Фазлан трансферлый? Ну, димәк, нидер акча, натураль теге салым түли, ярый. Аманәткә алар. Аманәт ул татарча аманәт була. Аманәт. Ага, ярый. Менә кызы белән нинди анда бик кызыклы тарихы. Кем үлә? Әйдәгез конкрет менә бер кеше патшасына хаканына кияүгә чыгып үбеп китә. Шуңа күрә икенче кызны кияүгә бирмәсен. Ул зуарларның арасында аскалардан ялышмасам, кызын кияүгә бирә. Ялышмасам, өтрек Ибн Хаттан хатыны була дип аңлыйм мин аны. Ага, Кулешовта анда нинди версия? Шуңа күрә кияүгә чыкмыймы? Менә бу кызын кияүгә алу ул нинди практика белән бәйле? Ибн Фазлан менә бу кызның кияүгә сәяси анда нәрсә язылган да бу чыганакта? Хаканның 60 мең хатыны була һәм бай яки хакимнәрнең балалары. Димәк, ул үзенә буйсындырылган халыклардан аларның җитәкчеләре, патша булсын, анда кабила башлыгы булсын, аларның бер кызын үзенә хатынлыкка алып тора. Һәм шулай итеп буйсындыру хакимиятне, властьны уланы тагын ныгыта. Теге көч белән ныгыту ул бер мәсьәлә, династик яктан синең кызың минем тегенең кияү булгач инде, димәк, монда башка төрле элемтә килеп чыга. Ләкин алмышка менә бу кияүгә, кызын кияүгә бирү ул аның өчен уңайлы буламы? Уланы теләп бирәме аны? Юк. Ни өчен теләп бирми? Нинди сәбәп була? Сәяси, дини, беренчедән яһуд. Каян язылган уланы яһудка бирәсе килми? Бармы анда дисез? Без бит аны үзебез әйтәбез, яһуд дип. Чыганакта нәрсә язылган? Бар, еврей дип язылган. Юк, Хаканны яһуд әйтә. Яһуд дин тота, кызы мусульман. Менә бик мөһим бер өстәмә әйтәксез. Дөрес. Ярый, әйдәгез, без хәзер икенче сорауга күчәбез. Димәк, без халыклар алар арасында булган мөнәсәбәтләрне карап чыктык. Без бераз гына кем булганын аңладык. Хәзер безне шундый сорау. Әхмәд Ибн Фазлан, димәк, кайсы җирләрдән, нинди шәһәрләр аркылы уза? Димәк, аның маршрутын әйдәгез билгеләп чыгыйк һәм кем җавап бирәсе килә? Сәмәнитләр дәүләтенә җитеп, Урта Азияга килә. Бухарада харизм. Февралендә Багдадта әзерләнәләр. Алар 21 елда 309 елның Һиҗри елы буенча 11 сәфәрнең 11 көнендә Багдадтан чыгып китәләр. Аннан соң Хәзәр җиренә җитәләр. Кавказ тавышы чыгалар. Урта Азия, Туктагыз, нинди Кавказ? Кавказ аркылы чыгалар. Иран,
Әйтегез, без моны шәһәрләр буенча, иң зур шәһәрләр буенча маршрутны белгән. Илчелек кая килеп китә? Багдад шәһәренә. Бек хәзер Иракның баш каласы ул вакытта Габбасилар халифатының баш каласы булган Мәдинәтүс-Салам, Багдад шәһәре. Шуннан иң зур Аннарсы? Бухара. Юк. Бухарага кадәр алар кая барышты? Рей шәһәре, Рей ул хәзерге Иран территориясендә. Димәк, алар көньяктан төньякка баралар. Каспий диңгезенә таба баралар. Аннары Рей шәһәреннән алар көнчыгышка таба, Урта Азиягә борылалар. Һәм Урта Азиядә иң зур шәһәрләрнең кайсыларында? Бухара, Хорезм, Джурджан дигән шәһәр аркылы узалар. Джурджан. Ул Кавказ артында, Каспий артында булган бер шәһәр. Аннары Бухарада алар озак кына 28 көтеп торалар. Ни өчен алар Бухарада бик озак торалар анда? Анда көтәләр. Кемнеңдер килгәннән, анда соң ничектер политик мәсьәләләр әйтелә. Нәрсә кирәк булалар? Акча. Менә дигәк, монда бер нәрсә әйтергә кирәк. Менә Бухара ул вакытта ул зур сәяси үзәк була. Монда инде менә Азат Марсовичның лекциясендә сораулар булды бит инде. Ислам дине каян килгән, Урта Азиядан килгән, андай нәрсә булган дигән. Менә 10-нчы гасырда Бухара шәһәре тирәсендә зур дәүләт оеша. Ул асылда гарәп халифәлеге кысаларында аерылып чыккан бер дәүләт. Ул формаль яктан, дини яктан, сәяси яктан гарәп халифәләргә буйсына торган була. Ләкин реаль тормышта bütün акча мәсьәләләре, bütün сәүдә, bütün сәяси тышкы күршеләр белән мөнәсәбәтләр, алар җирле династия Сәмәни династиясы кулларында була. Сәмәни династиясы шун белән безгә кызыклы. Алар асылы белән хәзерге таджик халкына якын булган булып санала. Ягъни алар сөйләшә торган тел ул хәзерге фарсы теленә якын, ләкин ул аннан аерыла. Нигездә ул Согды дигән һәм Хорезм, борынгы Хорезм халкының Иран телле халыкларның кушылып барлыкка килгән борынгы таджик теле дип әйтсәк, ул дөресрәк була. Һәм таджиклар Таджикистан дәүләтендә алар Сәмәни династиясын хәзерге вакытта бик югары күтәрәләр. Менә сез беләсез бит инде Иран мәдәниятендә бик мәшһүр танылган Фирдәүси шагыйрь бар. Мушахнама дигән, аннары шул Юсуф белән бәйле кыйссаны да язып чыга. Менә Фирдәүси ул үзе фарсы телендә иҗат итсә дә, асылы белән чыгышы белән ул нәкъ менә бу Иран һәм Урта Азия шигендә туа. Һәм Фирдәүсине таджиклар үзләренең шагыйре буларак та саныйлар. Ул теге алар өчен күп галимнәр уртак, ләкин менә Фирдәүсинең килеп чыгыш ягыннан аның нәкъ менә шул халыктан. Һәм Абу Ханифа да ул гарәп түгел булган, ул үзе шул нәкъ менә Афганистан белән Урта Азия кайдарына шул шигендә аның атасы туып үскән була. Аннары Абу Ханифа үзе инде гарәп халифатында тугач, ул инде үзе гарәп телен бәттә яхшы белгән. Менә без бит рус телен яхшы беләбез, барыбыз да теге татар дип йөрмибез бит, русча сөйләшәләр. Менә алар шундый ике телле, өч телле шундый булган. Юк, менә Абу Ханифаның ул таджик булмаган, мин бит таджик булган дип әйтмәдем. Мин әйтәм, ул каядыр менә шул Иран телле халыклар территориясендә, Афганистан, Газна һәм Урта Азия шигендә ул шунда туып үсә, аның атасы. Аларның килеп чыгышы гарәп кабиләдән түгел. Абу Ханифа ул гарәп кешесе булмый. Мин шуны гына әйтмәкче идем. Аннары Бухарадан алар чыгып китәләр.
Хаваразмга барып җитәләр, аннарысын кая. Һәм шуннан соң алар кая керәләр? Анда Бабул түрк, төрки халыклар яши торган территория, шулай бит. Һәм иң беренче булып алар шулны без хәтта дала дип әйтәбез инде. Һәм шунда далада алар иң беренче булып угызлар белән очрашалар. Ярый. Аннан угызлар аркылы узгач алар анда берничә елга аркылы узып кемнәргә барып җитәләр? Печеникларга. Бәҗәнәк, аннары башкортлар, барысы һәм башкортларны узгач, аларны берничә фарсах калып, Алмашның 4 улы, яисә аның 4 буйсынган князы, төрле версияләр бар. Аны каршы алалар илчелекне, һәм аннарысын Алмыш үзе аларны каршы алыр. Менә каршы алганда бик кызыклы шундый бер нәрсә бардыр. Нәрсә нинди анда каршы алу була? Нинди анда бер ритуал шикелле нәрсә? Акчалар сибәләр Дөрес. Нинди акчалар буласын? Көмеш. Каян аларга көмеш сәҗдә кылар. Димәк, ул атланган килеп җитә, аннарсын аларга хөрмәтен күрсәтеп, ерактан килгән кунак бит инде, аннары сәяси. Ул аларга һәм иң мөһим көмеш акча. Нинди көмеш акча монда килеп чыга? Монда презентациядә мин сезгә бер шундый вариантны китердем. Ул вакытта археологлар һәм галимнәр раслаган мәгълүматлар буенча Урта Иделдән башлап, хәзерге безнең Татарстан Республикасы территориясеннән Иделнең югары агымына кадәр, аннарысын Россиянең төньяк көнбатыш, Петербург, Новгород, Псков өлкәләре, шул территорияләргә барып, һәм шуннан соң Даниягә, Швециягә, Норвегиягә, Финляндиягә кадәр, менә бу зур территориядә 19-нчы, 20-нчы һәм хәтта 21-нче гасырда менә шундый тәңкәләрне табалар. Игътибар белән карагыз, бу Гарәп хәлифәлеге вакытында Урта Азиядә, күбесенчә Урта Азиядә, бик сирәк очракта Багдад үзендә сугылган көмеш дирхәм. Гарәпләрдә 2 төрле тәңкә булган. Көмештән аларны дирхәм дип атаганнар. Бу Александр Македонский, аннарысын аның үлгәннән соң оешкан дәүләтләр драхма дигән тәңкәләр була. Менә шул драхма дигән грек теленнән үтеп кергән тәңкә исемен алар үзләренә кабул итәләр. Менә хәзерге мәсәлән доллар дип әйтәбез, доллар. Менә кем белә доллар каян килеп чыккан? Доллар, таллар, алар бөтенесе ул берсме кайчан каян килеп чыккан сүз. Нигездә Европада 15-16 гасырда акчаларны сугышчы бер шәһәр булган. Аның һәм шул шәһәрдә сугылган шул урыны буенча аларны Вальдерстайн дип атыйлар монда. Вальдерстайн, аннары шуның төрле халыкларда төрлечә исеме килеп чыга. Аны таллер дип каядыр, толлар дип, шуннан кыскартып аны шулай итеп долларда килеп чыга. Бу моңа темага туры килмәсә дә, шул аңлатып бирәм. Алтын тәңкәләр, алар бик сирәк була. Алтын бит ул бик сирәк металл. Алар динар дип атала. Динар, алтын. Менә монда игътибар белән карасак, монда язылган ла илаха илляллах вахдаху ла шарика лах. Монда. Димәк, бу тәңкәләр уртасында монда Алланың берлеген һәм Алла мактау формуласы,
Кая сугылган, кем тарафынан сугылган, бөтенесе түгәрәкләп тышкы яктан язылган, тышкы боҗраларда. Һәм менә шундый тәңкәләрне безнең төбәктә дә күп итеп табалар. Әле менә 2006-2007 елларда Түбән Новгород өлкәсендә бик зур тәңкәләр клады, белмичә татарча буладыр инде ул. Хәзинә ярый, бит җирдә табалар. Һәм менә иң кызыклы шундый нәрсә, нәкъ менә бу Түбән Новгородта табылган шушы хәзинәдә берничә тәңкә Болгар территориясендә сугылган булып чыга. 10-нчы гасыр башында Алмыш, аның исеме Җәгъфар була бит инде, мусульманча. Җәгъфар исеме белән сугылган хәзерге вакытта 10-нан артык тәңкә билгеле. 2 тәңкә безнең территориядан чыгышында Эрмитажда саклана, Эрмитажда. Берничә тәңкә, аларның күбесе менә шул мин әйткән Скандинавия территориясендә. Әгәр дә Швециягә яисә Даниягә барсагыз, музейлар киреп чыгыгыз, анда аларның бу тәңкәләре ием ята. Меңәрләгән. Менә ничек итеп тәңкәләр аларның территория барып җиткән. Безгә нәкъ менә шул русларның тарихы аңлата. Каян руслар килеп чыга. Иң кызыклы нәрсә, хәзәрләр территориясендә, менә безнең Урта Иделдән, Самарадан төшкәч, Самар өлкәсеннән төшәбез икән түбәнрәк. Анда безнең Сарытау, Волгоград, Астрахань өлкәләре, анда андый тәңкәләр юк. Ләкин аларда хәзәрләр үзләре шундый ук рәвештә сугылган тәңкәләр табыла. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, сәүдә юлы Урта Идел буенча безнең территорияга барып җитә, ни өчендер ул монда өзелә, һәм аннары ул каян дәвам итә? Урта Азиядән килгән икән акча, димәк, ул ничектер Урта Азиягә тоташып килә. Һәм менә бу Әхмәд ибн Фазлан бара торган юл, ул нәкъ менә сәүдә юлы булган. Сәүдә юлы, дипломатия юлы. Менә шулай итеп, бу юлдан сәүдәгәрләр Урта Азиядән йөргәннәр. Урта Азиядә тапканнармы? Урта Азиядә ул тәңкәләр күбесе сугылган, һәм әлбәттә анда табылган, анда хәтта Урта Азиядә бу тәңкәләрне сугыр өчен металл кирәк бит, көмеш. Менә бу көмешнең каян килеп чыккан урыны да билгеле. Масон дигән бер автор бар, ул фамилия теге. Масон. Менә бу Ахал Геран дигән усын урында алар көмеш шахталарны табалар. Теге көмешне чыгара торган шахта. Һәм менә шуларны тикшереп, алар нәкъ менә 10-нчы гасырда бу шахталардан күпләп көмеш чыгарылганын дәлиллиләр. Ләкин 10-нчы гасыр ахырында көмешнең анда булган өлеше бетә, үзегез беләсез бит, металл бит инде күпмедер күләмдә бар, аны чыгаралар, аннарсын аның запаслары бетә, һәм шулай итеп ул шахталар ташлана, һәм бездә дә 10-нчы гасыр ахырында көмеш тәңкәләр әйләнеше юкка чыга. Аңлашылган бу? Димәк, монда гарәп тәңкәләре килгән, ул тәңкәләрне Болгарда, менә бу Алмыш вакытында ук 10-нчы гасырда аларны кабат сугалар, теге эретәләр, кабат сугалар, меңәрләгән тәңкәләр төн якта булгач, монда инде әлбәттә үзәге булган. Монда күпме булган оборот әйтергә авыр, ләкин менә әйтәм бит, Скандинавиягә барып кайтыгыз, анда меңәрләгән музейларда меңәрләгән тәңкәләр ята, гарәп тәңкәләре. Алар Украинада табылган, алар әллә кая, бөтен шул үзәк Европада. Ярый. Һәм шуннан соң без димәк буларны аңладык, һәм әйдәбез без менә хәзер дискуссиягә күчәбез инде. Мин сезгә 3 сорау куйдым. Кайбер сорауларга инде сезгә Фаяз Шарипович та, Азат Марсович та үз фикерләрне әйтте. Сез инде хәзер шундый белемле кешеләр. Әйдәгез менә сезнең фикерегезчә кайсы җөмлә, кайсы фикер дөресрәк булып чыга? Менә беренче безнең ислам динен рәсми рәвештә кабул итү булган. Менә димәк 922 елда
Ахмад ибн Фазлан хәбәр иткән менә бу вакыйгалар, без аларга тасвирлап тормыйбыз, чөнки сез аны укыдыгыз инде, бөтенесе. Менә аларга без интерпретация, аңлатма бирәбез. Димәк, беренче версия ислам динен рәсми рәвештә кабул итү булган дип. Кем аны кулны күтәреп, кем шулай дип уйлый? Болгар дәүләтендә ислам дине булган, ләкин рәсми рәвештә кабул ителгән. Болгар дәүләте ул вакытта булганмы? Булган дип булмаган. Булган. Булган ул булмаган. Әйдәгез, без моны төгәл үзебезгә. Анда мөстәкыйль дәүләт булмаган. Хәзерләргә буйсынган бер өлкә. Ну, димәк, монда әйтергә була, Азат Марсович әйтте бит, шундый империяләр, сверхдержавалар ул вакытта була. Ул чорда, 10-нчы гасыр башында Авропа, Евразия территориясендә 3 мустақил супердержава була. Хәтта беренчесе ул Гарәп халифаты, икенче аның дошманы һәм күршесе Византия, өченчесе Хәзәр дәүләте. Менә бу 3 дәүләт, алар бер-берсен күрше була һәм алар арасында бик көчле көрәш бара. Шулай бит инде һәрбер дәүләт үзенә кайсыдыр халыкларны, кайсыдыр территорияләрне буйсындырып тора. Ләкин 922 елга кадәр ул бәйсез патша булган дип әйтә алабызмы? Юк. Ни өчен? Чөнки Ахмад ибн Фазлан безгә турыдан-туры хәбәр итә, ул Хәзәр хаканына буйсына. Шуңа безгә үзе җавап бирә. Ярый. Менә тагын шул фикергә кайтып, менә ислам динен рәсми рәвештә кабул ителгән дип әйтә алабызмы монда? Юкмы? Монда иң мөһим нәрсә акцентлар менә. Һәрбер фикердә, һәрбер җөмләдә инде бик мөһим бар. Ислам динен рәсми дин буларак игълан итү. Дөрес. Юк, туктагыз. Менә кемдер бармы да беренче фикер тарафдары? Юк. Юк, сез. Шулаймы? Юк, без хәзер монда ачыктан-ачык ялмагыз. Хата эшләү дөрес сүз дип. Аннан ислам динен рәсми дин буларак игълан итү. Кем аны? Мин риза. Бер кеше, 5 кеше. 6, 7. Күтәрегез. 9 кеше, мин 9 кешене санап алдым. Ярый. Аннан өченче фикер. Алмыш ил табарны, лобытыгы шул алмыш патшасының Әл-Муқтадиргә монда бер хәреф дөрес язылган буйсыну акты була. Менә бу 922 елда нигездә ислам дине белән бәйле түгел, бар тик шул сәяси яктан алмыш Әл-Муқтадиргә буйсына гына. Кем алай дип уйлый? Урыны белән генә, аз гына, урыны белән генә. 100% түгел, буйсына. Кем алай дип уйлый? Бар дип торам. Башкалар ничек уйлый? Менә монда 10 кеше миңа конкрет рәвештә үз фикерен белдерде. Юк, мин уйлап торам, аз гына ниндидер сәяси яктан әзрәк ул буйсына. Сез икенче фикерне хәзер расладыгыз үзегез. Калганнар ничек уйлый? 4-нче вариант. 4-нче айда әйтегез. Анда без фикерне әйтегез. Беренче сәбәп булган мөмкин, беренчедән мөстәкыйлькә омтылу Алмыш хан тарафыннан хәзерләгән әзенә орыны дийтик, ул рәсми рәвештә хәлифкә буйсынса да, ләкин уларны кирә һәм үзенең теле шуны башкара үз җирендә. Бу беренчедән. Икенчедән, бердән булгач халыкны берләштерү бик җиңел һәм куллап тоту җиңел. Ягъни ничектер дингә туры килми дип кешене читкә тәрергә мөмкин һәм аны буйсындыра мөмкин. Бик җиңел бу. Дин бу якта ысул дип әйтик. Ул чын-чынлап ышану түгел, буйсындыру коралы дип әйтик. Шуңа күрә менә бу тарафтан да карарга кирәк дип саныйм. Сезнең фикерегез хәзер сезгә дә бирәм. Сезнең фикерегезне без әгәр дә мин биргән вариантларга карасак, сез нәкъ менә 3нче вариант тарафдары. Чөнки сезнең өчен дин ул корал, инструмент бит ул. Буйсындыру инструменты бит ул. Мин әйтеп сузам, беренче яңгыраган 3 фикерле, аларның алар бүтәнсәлешә дөрес. Һәр кайсы ничектер берәмтекләп азанлап алып, менә 4нче вариантка килеп чыгабыз һәм монда корал булган дип әйтик, дин берләштерә, дин мөстәкыйльлек бирә һәм җайсыз
күршеләрдән ничектер арындырырга мөмкин. Монда бит нәкара сез барбыр динне дөньялык өчен ислам динендә бит иман мусульман кешесе өчен ислам нәрсә белән бик әһәмиятле. Әгәр дә син мусульман икән, димәк дөрес тугры юлга буйсынасың, син Аллаһка буйсынасың, син кыямәт көне турында кайгыртасың. Син бу дөньяда яшәгәндә мусульман кешесе өчен ислам дине кыямәт көнендә булачак проблема белән бәйле. Ихлас күңел белән ислам дин кабул итәсең икән, сезнең өчен дин ул корал түгел. Дин ул яшәү рәвеше, ул сезнең чын күңелдән бара торган юл. Монда сәяси проблема юк. Аллаһка буйсынам мин. Әгәр дә сезнең фикерегезне алсак, димәк барбыр сез моны сәяси корал буларак кабул итәсез. Ул вакытта кешеләрдән алына игътибар итеп, алар безнең кебек аңлый түгел. Шулай Азат Марсовичтан әйтте. Әгәр аларның яшәешенә кайтып калсак, алар бәлки тирәндән алар уйланып та утырмаганнар. Чөнки аларның вакыты юк, аларга яшәргә кирәк. Бу яктан күбрәк хакимлек итү фикере калкыбрак чыга. Ләкин ул иң мөһим һәм төп фикер түгел. Шуңа күрә монда өстәмә халыкны бергә тоту, тамырга кабатлый, күршедән әзна булса да ниндидер саклау чарасы күрү, өченчедән бәлки иман турында уйлану. Ләкин иманны алар без аңлаган фикердә, мәгънәдә аңламыйлар. Шуңа күрә 100 елдан соң Азат Марсович әйтте. Алар шунысына бәлки әкрен генә уйланып, үсә барып, аңлаганнан бу фикергә килгәннәр. Ләкин ул вакытта аңлы рәвештә кабул иткәннәр дип уйланмыйм. Тагын фикерләр бар. Миңа калса монда алмашкан, менә шушы үзен менә башка аңлатма әйтәсем килә. Монда бөтен кабиләләр арасында үзенең дәрәҗәсен күтәрәсе килә. Димәк сез өченче фикергә барбыр сәяси акт була. Үз илендә ул идеология белән дә бәйле. Менә монда динлек белән карар кирәкми? Чөнки һәрбер илдә кирәк бер идеология. Халыкны тотып торыр өчен, аларны берләштерер өчен, һәм менә шуның өчен ул менә бу ислам диненә мөрәҗәгать итәдер дә инде. Һәр шул вакытта үзенең дәрәҗәсендә күтәрә, бүтән кабиләләр арасында. Чөнки аны бит менә суварлар бит аңа каршы киләләр, ислам динен кабул итәселәре килми. Бүтәннәргә нәрсә дию, әгәр дә кабул итмәсәгез, урталай ярам ди. Мин сезне ди. Шулай бит, алар инде ничек анализа булалар, әмма суварлар каршырак килә. Шунда менә монда менә именно шушы кабиләләр, шушы җирдә яшәгән кабиләләр арасында үзенең дәрәҗәсен күтәрә. Идеология белән бергә бәйле. Сезнең фикергә каршы киләм, өченче вариант була ул, чөнки монда алмыш илталарына бергә буйсыну турында сүз бара. Ләкин формаль яктан да буйсына. Ни өчен формаль яктан? Чөнки хәтта кыямәт әйтү буенча ул башта минбәргә менеп, бит инде үзен ничектер мактап сүз әйтә. Алай дөрес түгел дигәч, алайса ничек дөрес дип сораша. Ләкин шул вакытта җитәкчеләрен дә зурлау, хөрмәтләүне ничек башкарырга мөмкин дип сорашып куя ул Ибн Фазланнан. Шуңа күрә бу очракта тулай буйсынам дигән сүз юк. Ул аннан бик хакимлекне яратучы кеше дип сүрәтләү буенча хакимлеккә өйрәнгән кеше. Ягъни кешене юк итү аның өчен бер ни түгел. Ул вакыттагы заман шундый булган инде. Ул кемнәр өчен юк итү бер ни түгел. Алмашкан. Алмашкан өчен. Әйтәгез, менә без хәзер мин беләсезме, мин бу сорауларны сезгә вариантларны өчен куйдым, бу теге провокацион сораулар. Бу мин уйлаган фикер түгел ул нигездә. Мин сезгә бары тик шул төрле вариантлар биреп, сезнең башларыгызны уйлатып, нидер дискуссия чыгарыр өчен. Чөнки җавапны табу бик авыр инде. Әйтәгез, менә без хәзер шушы Ахмад ибн Фазлан безгә тасвирлаган төп вакыйгага кайттык. Нәрсә була анда? Менә Ахмад ибн Фазлан илчелек белән килә. Алар килеп җитәләр. Шуннан соң берничә көн алар ял итәләр, һәм аннан соң нәрсәдер була. Һәм менә бу нәрсәдер булган шул җыенга әйдәгез без аңа интерпретация ясыйк. Ул җыя бөтен үзенең князь кешеләрен, бөтен илдән менә князьләрне җыя. Анда князьләр дә җыеламы? Кабилә башлыклары. Кабилә башлыклары гына җыеламы анда? Кулешов аңгар буйсынган князьләрне җыя, мин әйтәм.
Кемнең башка варианты бар? Укып аңа акча килә. Сиганактан да җавап бар. Анда князь бу кабила башлыклары гына түгел, анда халык та җыела бит. Аның игътибар белән укып карагыз, анда язылган ул бөтен үзенә буйсынган кабила башлыкларына җыяды. Князь Кимов, царь Киманда һәм с людьми дип язылган бит анда. Анарысын анда бөтен ниләр теге шул корылтайда нәрсәдер анда төхат кылгач, алар анда тәкбир әйтәләр. Аллаһу акбар, һәм ул әйтә, җир тетрәп китте дип. Менә без сезнең монда бөтенебездә менә ничә монда кеше булса, князьләрне җыйдык монда. Хәзер Аллаһу акбар дип кычкырсак, безне монда күршеләрне ишетер әле ишетсәләр әле. Монда җир тетрәү булмас. Ягъни монда халык күп итеп җыела. Ул теге айрым күрсәтә теге кемнәр ярый. Нәрсә була анда? Бу корылтайда. Менә әйдәгез, менә сезгә шундый сорау. Менә бу корылтай үткәрелә. Сез аны укыдыгыз анда. Хат була тегесе, нәрсә була анда? Ул ислам дине кабул итүме? Ул аль-Муктадиргә буйсынуме? Ул нидер башка төрле вариант. Нәрсә анда була бу корылтайда? Без һаман әйтәбез, ислам динен рәсми кабул итү, исламны кабул итү рәсми рәвештә. Чыганакта нәрсә язган? Анда бармы рәсми рәвештә исламны кабул итү турында? Ничек юганда? Ислам, әйдәгез, без алайса шундый сорауга җавап бирик. Әгәр дә без динне кабул итәбез икән, менә сездә бер нинди мисал бармы? Ислам динен рәсми рәвештә кабул иткән шундый мисал. Кем әйтә ала? Тарихта, менә без төрле халыкларның тарихын тикшерсәк, ислам дине кабул. Юк, ислам турында гомумән башка бер динне рәсми рәвештә кабул итү. Алмышнан аттыгыз хәзер. Христианнар бер минутка. Святослав үзе итеп суга кирип. Святослав түгел, Владимир. Менә бик яхшы, бик яхшы мисал. Ел язмаларда язылганча Владимир үзе ул мәҗүси була. Һәм ул башта мәҗүси славян кабиләләрдә булган мәҗүси культларны үзгәртеп ниндидер тәртипкә китергә тели. Ләкин ул эш башы булып чыкмый, ахыр чиктә ул үзенә төрле дин вәкилләрне чакыртып, алардан сорый, кайсыларыгызның диннәре отышлырак, яхшырак. Ислам дине турында аңа бер нәрсә ошамый, анда хәмер эчү, исерткеч эшләргә ярамый. Алар өчен хәзердә ул истикеш эчемлекләр эчү ул бәйрәм инде. Бәйрәм. Ул шуны анда язады. Шуннан соң алар православ Византия диненә төп игътибарны юнәлтәләр, ләкин анда шундый нәрсә бар. Владимир үзе әле 988 елга кадәр Шукуна, Карсун, хәзерге Херсонес, Крым ярымтурауында, анда уларны яулап алырга килә, Византия императорыннан Анна исемле кызны таләп итә. Тегесе бирмәскә тели, чөнки бу варвар, әллә каян килеп чыккан бу кеше. Ахыр чиктә анда шарт була, өйләнер өчен син христиан кеше булыр диш, ягъни шукынырга кирәк. Шул вакытта син кызымны, император кызны ала аласың. Чөнки син варвар, мәҗүси булгач, мәҗүсигә кызны бирергә ярамый, христиан кызын бигрәк тә. Аннан соң ике төрле факт, буларны бик кеше әз белә, беләсез инде, Владимирның атасы Святослав ул мәҗүси була, ләкин аның әбисе Ольга бик матур, бик чибәр ханым була, ул үзе православ христиан дип кабул итә. Бик аз кеше белә торган факт, викинглар, варяглар
Шул исәптән рус князьләре династиясе варяглардан килеп чыккач, алар арасында христиан динен кабул иткән кешеләр шактый күп була. Чөнки алар Византия, Константинопольгә баралар, кайберләр анда хезмәт итәргә кала. Алар яхшы сугышчы була, шуңа күрә алар шунда теге наемниклар шикелле сәүдә түгел, сугыш белән тормыш итәләр. Һәм шунда алар христиан динен кабул итәләр. Һәм язмаларда бар шундый бер факт, әле христиан дине кабул ителгәнчә берничә варягны Киевта үтерәләр. Алар нәрсәдер анда эшлиләр теге. Әле пропаганда була, әле низаг булганда, анда иң мөһиме шул, алар христиан булалар. Инде христиан. Һәм язмаларда менә бу христиан кабул итү ничек күрсәтелә. Владимир прагматик яктан ислам христиан динен кабул сайлап куя, үзенә иң уңайлы дин дип тормыш ягыннан бу бер. Икенчедән ул халыктан сорамый бит. Телисез, теләмисез, аларны Днепр елгасына куып кертәләр, бер көтү шикелле. Һәм шунда аларда бит аны бик җиңел теге бераз суга кертәсең, шунда ни белән теге бер, беләсең теге бармак белән нитәләр инде шул, и син все инде, син христиан инде. Шукынган булып чыгасың. Ул урын Киевта теге Крещатик дип аталган. Иштән бардыр, теге хәзер Киевта сөйләр бит телевизорда Крещатик дигән Крещатик риваят буенча менә шул Днепрга кертелгән урын инде, шул шукындырган урын инде, Крещатик дип атала. Место крещения инде. А бездә нәрсә була? Бездә ислам динен шулай ук кешеләрне җыялар да, юкмы? Димәк, халык арасында ислам дине таралган була бит. Әйе. Аннан соң патша теге алмыш үзе дә мусульман була. Ул мусульманнарны якын итә, чөнки яһудлар белән бик аралашасы килми аны ни өчендер. Шулай бит инде. Шуннан без нинди нәтиҗәгә килә алабыз? Менә монда бар безнең рус версиясе. Рус язмалардагы версия. Һәм менә безнең бар вакыйга. Алар бер-берсенә туры киләләрме? Юк. Ни өчен без рәсми рәвештә ислам динен кабул итеп әйтәбез? Димәк, ул мусульман булган Ибн Фадлан килгәнчегә тикле алмыш. Менә монда бик мөһим нәрсә интерпретация, аңлатма. Вакыйга үзе төрле яктан төрлечә аңлатылырга мөмкинлек бар. Монда мин сезгә хәзер сезнең башыгызны каттырмас өчен аңлатып бирәм. Кайчан соң гомумән ислам динен кабул итү турында беренче фикер бар килеп чыга. Менә мин үзем 19-нчы гасырда, 20-нчы гасыр башында Ибн Фазлан язмаларын тикшергән галимнәрнең китапларын укыганым бар. Кирәк булса чыганакларны бөтенсен адреслары белән җибәрә алам сезгә электрон вариантта. Анда берсендә дә ислам динен кабул итү бер сүз дә юк анда. Тиза Френнан башлап беренче Френ бу чыганакны чыгара. Френ, Тизенгаузен, башка анда 5-6 кеше була. Берсендә дә ислам динен кабул итү турында вообще анда сүз бармый. Юк анда. Совет чорында шулай ук беркем дә аны әйтми. Кайчан беренче булып ул барлыкка килә? Ул безнең заманда 1989 елда август айында нәрсә була безнең Булгарда? Уфадан килә дигән безнең Талгат Таҗетдин беренче тапкыр Советлар Союзында дингә ирек бирелгәч, мусульман чара үткәрә. Аңа кадәр менә 1988 елга кадәр Советлар Союзында ачык тыелмаган рәвештә урамга чыгып, кайдыр җыелып, дини чара үткәрү мөмкин булмаган иде. Ничек 1988 елда, чөнки Горбачев перестройканы игълан иткәч, гласность тегесеманасы дин иреге бит бирелә. Һәм ширкәү православ диндарлар, рус православ ширкәүе 1988 минус
1988-ні 1000 ел, нинди шара, нинди 1000 еллык юбилей. Мұны бит ничек булса үткәрергә кирәк. Алар Горбачевтан шул юбилейны рәсми рәвештә Советлар Союзы үткәри дигән гариза бирәләр. Горбачев гаризалык бирә. Партия моңа күзен йомып, алыгыз, барыгыз, крестный ход ясагыз Киевтә, Мәскәүдә, башка 1988 елдан бирле bir кешегә дә син нигә ширкәүгә бардың, син анда нигә анда чукынып торасың дигән bir кеше дә сүз әйтеп, теге син комсомол, син коммунист дигән сүз бетә башлый. Дингә мөнәсәбәт үзгәрә. Хәзер безнекеләр карыйлар, мусульманнар, христианнарга ирек бирелде. Biz бит барбыр татарлар, мусульман, башкортлар, безнең дә бит ислам дине бар. Хәзер без 1989 елдан 1922-не ничек тә булса алырга кирәк. Математика буенча юбилей чыкмый бит, җәмәгать, математика буенча. Ләкин безнең Талгат Таҗетдин ул Каһирәдә укыган кеше, ул әлеге татар остазлардан алган кеше, теге мәдрәсә бетергән кешеләрдән алган. Алар хиҗри буенча карап баралар. 310 ел чыганактагы 1989 елда 1410 ел хәзер нинди хиҗри елы бара? Кем белә? Мин үзем белмим хәзер. Хәтерләп 1430 ничәнчедер анда. 40 ничәнчедер башланды. Хиҗри ел буенча буларның математика килеп чыга. 1100 ел килеп чыга. Һәм Советлар Союзында беренче тапкыр 89 елда август аенда рәсми шундый зур ачык дини чара үткәрелә. Һәм шул дини чара булгач, анда бит сәясәт турында сөйләп торып булмый бит инде. Аларга нәкъ менә шул рәсми рәвештә Булгарстаны дәүләтендә ислам дине кабул итү дигән беренче тапкыр лозунг чыга. Һәм шуннан соң 89 елдан башлап СССР таркалгач инде бу лозунг безнең заманга кадәр барып җиткән. Җыеннарны ел сайын үткәрелү бу инде тегени фикерне халыкка массага инде кертеп җибәрде. Все, аннан альтернатив нәрсә юк. Чыганакта бит монда юк бит бу факт. Ни өчен Таҗетдин шулай эшли? Менә мин уйлыйм, монда Таҗетдин гаепләп торасы юк, киресенчә бик яхшы, бик изге эш эшләгән. Ул татар халкына 89 елда ниндидер мобилизацион бер хәрәкәт була. Чөнки 89 елда карагыз, казакларның милли хәрәкәтләре 86 елдан башланып китә. Жылтаксан дигән, аны монда кеше бармы? Жылтаксан дигән нәрсә ишетәсез бармы? Жылтаксан. Юк. Менә интернетта җыйбыз 86 елда Казакъстанның иң ире шәһәрләрдә студентларның чыгышы була. Анда кан кыйгыш, аны хәзер менә Казакъстан үзенең бәйсезлекнең башы, көрәшнең башы булып саный. Кавказда бара торган хәрәкәт турында әйтәсе юк. Азербайҗан-Әрмән хәрәкәте, Грузиядә, Бакуда булган кан кыйгыш вакыйгалар. Прибалтик буе, Эстония, Латвия, Литва, алар инде бәйсез турында игълан итәләр. Суверенитет шулардан башланып китә бит инде. Бу вакытта татарлар йоклап жаталар булар. Безнең халык. Нәкъ менә бу Талгат Таҗетдин башлап җибәргән хәрәкәт, ул үзенә күрә тегене масса күләм халыкны җыю, телевидение, радиода, матбугатта бу теманы күпертеп күрсәтү, ул татар иҗтимагы үзәгенә, милли хәрәкәткә яңа бер дулкын китерә. Һәм шуңа күрә нәкъ менә 89 елдан башлап 90 елда, 91 елда Казанда, Чаллыда, Ирек мәйданы ерак түгел монда, үзегез беләсез, монда нинди вакыйгалар була. Әле дә Мәскәү Кремлендә бу вакыйгаларны теге котышкыч бер фаҗига дип кабул итәләр. Булар менә
татарны Алла сакласын ирек майданында башка бер качан да андый хәл булмасын дип тырышалар бит инде. Шуның өчен бит эшлиләр бөтенебез. Менә бу мин моны ничек әйтәм? Тәлгат Таҗетдин ахыр чиктә нәрсә әйтәсе килә. Тәлгат Таҗетдин ул артык тарихчы түгел бит ул. Ул рус православ динендә теге прокатил дигәндәй шикелле. Алла да шул технологияны үзендә кулланып, шундый чара үткәрә. Чынлыкта, чыганакта әлбәттә монда ислам дине кабул итү түгел, бәлки ислам динен рәсми идеология буларак кабул итү, игълан итү әйтеп була, ләкин асылда монда нәрсә була? Әйтегез, монда нәрсә була анда? Анда ул хат укый, рәхмәт, хатны алдык. Юк, анда хатта нәрсә турында әйтәләр? Акчалар турында. Эй, һаман акча инде сездә. Вайдал, приветствую тебя, Алла, приветствую вас, все, рәхмәт. Юк, Әхмәт ибн Фазлан, димәк, монда ул бит нәрсәдер сорый анда, теге акча сорый, мөселман белгечле галимнәрне җибәрегез, шулай бит инде. Ләкин шундый фирма төзергә белгечләр кирәк алга һәм акча сорый. Ләкин әгәр дә без уйлап карасак, ислам галимнәре бәлки җитмәгәндер аларга, ул әлбәттә кирәкле нәрсә. Акча турында чыганакта Әхмәт ибн Фазлан үзе бит сорау бирә. Син нишләп акчаны сорыйсың? Үзеңнең нәрсә акчасы юкмы? Нәрсә җавап бирә тегесе? Акчам бар, Медведев түгел ул. Медведев акча юк дип держит. Акчам бар, ләкин мин хәләл акчага синең акчаңа тезисе килә. Менә монда җәмәгать шундый нәрсә бар. Моны хәзерге тарихчылар ярхамыкаллах сез булыгыз. Менә бу хатка күп тарихчылар дөрес интерпретация аңлатма бирмиләр. Чөнки алар ул вакыттагы ислам дөньясында булган сәяси мөнәсәбәтләрне аңлап бетермиләр. Монда әйтергә кирәк, ул вакытта ислам дөньясында дөньяны Азат Марсович әйтте, аны Дарул Ислам, ислам дөньясы. Дарул Ислам, ягъни или яисә Дарус Салам, аның ике төрле варианты бар. Салам монда инде килеп чыга тынычлык. Дарул Ислам ул ислам дөньясы һәм Дарул Харб. Дарул Харб. Харб монда сугыш җирләре. Дарул Ислам, ул гарәп хәлифәләргә буйсына торган бөтен җирләр. Менә гарәп хәлифәтенә кайсы җирләр кергән, алар бөтенесе Дарул Ислам, ислам дөньясын тәшкил итә. Тынычлык монда ул сугыш бармы инде? Юк, монда башкача принцип. Монда бик кызыклы бер нәрсә бар. Менә бу концепция каян килеп чыга? Мөселманнар һәм мөселман булмаган халыклар арасында нинди мөнәсәбәт булырга тиеш? Пәйгамбер вакытында бу мәсьәләгә ике төрле вариант, ике төрле җавап бирелә. Беренчесе, мөселман булмаган, мәҗүси булган халыкларны без кылыч белән үтерергә, сугышырга, ислам динен таратырга тиеш булабыз. Ислам динен тарату безнең максатыбыз. Һәм мөшрикләр белән мөселманнарның көрәшләр, анда бит ничә Бәдр сугышы, Ухud сугышы, берничә сугыш була. Менә булар ачыктан ачык мөселманнарга, мөселман булмаган халыкларга карата ничек эшләргә кирәк мисал булып тора. Икенче вариант, пәйгамбер шулай кана әйткән. Әгәр дә бу кешеләр безгә зыян китермиләр икән, алар безнең белән тыныч күршедә торалар. Без алар белән сугышырга тиеш түгел. Христиан, яһуд халыклар, алар гомумән мәҗүси булмаганлыктан, алар белән көрәш алып бару шулай тыела. Коръәндә ислам динен мәҗбүри рәвештә кешеләргә таратырга ярамый. Анда ачыктан аят бар. Димәк,
нинди проблема туа? Менә беренче сахабалар, беренче халифалар заманында ислам дине дәүләт дине буларак, мусульман шушы җәмгыятьнең рәсми дине буларак оешкач, яңа җирләргә динне тарата башлагач, бу халыклар белән ничек без мөнәсәбәтләрне корырга тиеш? Һәм беренче халифалар, Гомар халифа, Госман халифалар, алар нәрсә эшлиләр? Алар Фәләстин, Сурия территориясенә үтеп керәләр. Җирле христиан һәм яһудларны аларны буйсындырып, мусульман диненә әйләндермиләр аларны. Аларга шулай ук христиан булып яшәргә, яисә яһуд булып яшәргә рөхсәт бирәләр. Шулай итеп, әгәр дә ниндидер территориядә җитәкче мусульман кешесе булса, халифа, яисә әмир, мусульман кешесе. Икенче фактор. Бу территориядә дәүләтнең кануннары шәригать булса, бу территориядә мусульман булмаган халыклар халифа, әмир кул астында аның подданный, буйсына торган халык буларак санала һәм аларны рәнҗетергә, аларны ислам диненә мәҗбүри рәвештә кертергә ярамый. Ярамый аларны. Әгәр дә телисең икән дәүләт хезмәткә керергә, телисең икән ниндидер сугышларда катнашырга, рәхим ит, ислам динен кабул ит, без сине тиешле дәрәҗәгә куябыз. Менә ислам принциплары, алар хәтта Госманлы дәүләттә дә шулай кулланылган. Госманлы дәүләттә, Османский империя урысча була, төрекләр дәүләтендә, анда бөтен вазифалар, дәүләт вазифалары, армиядә бөтен җитәкчелек вазифаларны мусульман кешеләре биләп торган. Ләкин алар чыгышы буенча алман, грузин, анда әлләкем булырга мөмкин. Грек кешесе, алар ислам динен кабул итәсең икән, син димәк мусульман булгач, дәүләт оешмаларда эшли аласың. Менә шундый принцип. Димәк, монда җитәкче халифа, әмир, мусульман җитәкчесе, бер шарт, икенче шәригать шарты. Ул очракта мусульман дәүләттә яшәгән бөтен халыклар, алар шушы әмир һәм шушы дәүләт карамагында под защитой дип находится урысча әйткәндә. Шуңа күрә Дарус-Салам, димәк, тынычлык шуннан килеп чыга. Менә шуннан чиктә булган, монда булган дәүләтләр, халыклар, халифәгә буйсынмаганнары, алар белән сугыш алып барырга ярый. Аларга барасың, әсирләрне аласың, хатын-кызларны куллыкка аласың, аларны иркен рәвештә кулланырга ярый. Шуңа күрә бу җирләр, алар Дарул Харб, сугыш территориясе. Һәм монда, әгәр дә мусульман кешесе яши икән бу территориядә, монда саяси режим мусульман түгел бит, ислам дине түгел. Димәк, әгәр дә мин монда бу территорияга үтеп керәм икән, гаскәр белән, монда мусульман кешесе миңа буйсына, мин аны әсирлеккә алмыйм, мин аны гомумән берничек тә җәберләргә тиеш түгел. Башка кешеләрне әсирлеккә алырга ярый. Әсирлеккә. Бу бик мөһим, бу икътисади мәсьәлә, ләкин бу бик мөһим шундый нәрсә. Шуңа күрә Урта Азиягә, башка җирләргә мусульман гаскәрләре үтеп кергәндә, алар аны яулап алганда тәкъдим иткәннәр: "Я, сез мусульман динен кабул итәсез, ирекле рәвештә каласыз, безгә буйсынасыз. Я, сез безгә куллар рәвешендә, без сезне үзебезгә кул рәвешендә яулап алабыз." Ләкин
Безнең монда Болгар. Менә хәзер Болгар территориясе, Болгар күлендә менә бу 60 яшәгән территория. Менә бу концепциядан чыгып, 60 яши торган җирләр, алар Дарул Ислам территориясенә керми. 922 елга кадәр. Алар каядыр монда Дарул Харб. Башкортлар анда, әллә кемнәр, угызлар алып мусульман түгел бит инде. Шулай итеп, бу хатны укыганда хатта нәрсә булган? Аны эчтәлеге безгә барып җитмәгән, ләкин логика, ул вакытта сәяси гадәтләр, традицияләр буенча нәрсә килеп чыга? Халифаның территориясе ул менә шушы территориягә 60 җитәкләгән кабиләләргә дә барып җитә. Распространяется на эту территорию. Ягни 60 үзен әмир булып, исем үзенә бит Илтабар дигән мине ташлый бит патша, әмир булып сана, әмир ул мусульман патшасы. Димәк, ул анда шариғат кануннарны урнаштыра. Һәм бу территория Гарәп халифалыгыннан айырмалы буларак, менә хәзер әйтәбез бит, анклав, менә Калининград өлкәсе бар бит Россиянең. Менә Гарәп халифатының Калининград өлкәсе нәкъ менә шул Урта Идел территориясе булган. Ягъни монда тоташ территорияләрдә ниләр яши? Мәҗүсиләр, мусульман булмаган халыклар. Яһүдләр айыра Гарәп территориясеннән. Бу димәк, менә бу әмир булгач инде, бу димәк хәзер Гарәп халифалыгына буйсына, ул шариғат хөкемнәре буенча яши. Мондагы күпчелек халык ислам динен үзенә үз теләге белән идеология буларакмы, дин буларакмы, кем ничек тели кабул иткән. Димәк, бу территория Дарул Исламга керә башлый. Анклав. Менә шуның белән уникаль. Менә һәм шуннан соң мин сезгә менә күрсәттем бит менә бу тәңкәләрне. Нәкъ менә шундый тәңкәләр, шундый язма белән алар Җафар исеме белән һәм аннан соң яшәгән шул әмирләр белән, әмир исемнәре белән басылар. Айырмасы шул гына була. Монда каядыр Болгар һәм шулай ук шул тәңкәне суккан әмир исеме күрсәтелә. Ул вакыттагы булган Гарәп халифаларның да исемнәре монда кертелгән була. Менә бу формула белән ла иляха илляллаһ вахдаху ла шарика лах. Бу димәк акчаны чыккан түгел хәзер. Суккан, татарча суккан дип әйтәләр. Менә бу тәңкәләрне суккан әмир патша, ул мусульман патшасы булганны аңлата. Дәлил булып тора. Бу дәлил. Централизованный штанниканы шла бит демәк. Бу гадәт акча казначейство система почти бер казначейство түгел, монда гадәт була. Юк, гадәт алар Гарәп халифалыгында сугылган акчаларны алалар. Һәм шуларны кыйып ясаганда, сукканда шул ук формулаларны кулланалар. Бездә бит менә әгәр без теге Россия акчасын алсак, бездә булганнар бу теге орел, нарсалда язмалар, алар бит рус халкы уйлап чыгармаган бит. Аны бит каяндыр тәңкәләрне күреп алганнар һәм шул тәңкәләр мисалында шуны бастырганнар. Берсендә анда герб, икенче ягында акчаның теге күләме күрсәтелә, Банк России, ул бит бөтенесе каяндыр алынган бит. Без уйлап чыгармадык. Менә монда да гадәт буенча стандартизированный бер үрнәк була. Шул үрнәк буенча бөтен Гарәп халифалыгы территориясендә, бөтен шәһәрләрдә бу тәңкәләр сугыла
Һәм Болгар әмирләре дә шуны да сугалар, ләкин бер нәрсә бар бик кызыклы. Монда бөтен гарәп формулалары безнең Болгар тәңкәләрдә бераз бозылган булып чыга. Булар ахрысы 10нчы гасырда гарәп телен яхшы белмиләр. Шуңа күрә кайбер язмаларны хәзерге нумизматлар тел белгечләре укый алмыйлар. Алар теге менә бу Микаил мәсәлән исем бар анда, Болгар дигән исем язылган, менә кайбер формулаларны аларны укып карыйлар, бу нәрсә да баркада килеп чыга. Шуңа күрә буларның менә бу тәңкәләре, теге Болгар тәңкәләре, аларны әйтәләр имитация. Алар Урта Азиядан тәңкәләрне күп иттереп алганнар. Һәм аларны шул Урта Азиядәге үрнәгендә шулай итеп бастырганнар. Ләкин мин сезгә шуны әйтмәкче идем. Менә ни өчен мин монда Дарул Ислам, Дарул Харб концепциясе сезгә аңлатып бирәм. Чөнки чыганактагы булган вакыйгаларга ниндидер менә җиңел шундый интерпретация аңлатма бирү бик кыен. Әгәр дә без ул вакыттагы сәяси гадәтләрне, йолаларны белмәсәк. Менә шулай. Әйдәгез без нинди сораулар, безнең вакытыбыз инде шактый күп вакыт үтте. Тагын безнең 10 минут, 15 бар. Әйдәгез без шундый, мин сезгә шундый тәкъдим итә идем. Әгәр дә бу чыганакта ниндидер аңлашылмый торган сүзләр, башка шундый сораулар булса, бәлки без аларга җавап эзләйбез. Сораулар бар иде. Мәсәлән, төннәр бик озынайган, көннәр бик кыскарган чакта Булардан әтигә барган чакта бер касак җир дигән чама. Ягъни ул 5-8 километр чамасы. Ләкин таң атканда Булгардан чыкса, Идлигә барып җитүгә инде көн кичкә барып җиткән дип кояш баткан чак була дип. Мин бик аңламадым, ни өчен шулай, чөнки географик климатик. Монда Азат Марсович юқорда әйтмәде бит, бу Идел елгасы хәзерге Иделдән аерылып тора. Сез әйтә торган Идел ул Куйбышев су саклагычы. Нигездә хәзерге вакытта Идел елгасы юк. Ул юк. Юк, мин шаяртып әйтмим. Чөнки хәзерге Идел елгасы дип аталган система ул су саклагычлар системасы. Бүтән җирләрдә Иделнең үзәге шактый үзгәргән. 1956 елга кадәр Болгар шәһәр янында шул ага торган елга, ул хәзерге теге Сукеевский город дип ничек атала, теге анда бар бит теге Текә яр. Менә шул Текә ярына якынрак Идел булган. Һәм менә хәзерге вакытта Болгарга сез барасыз, күрәсез, бик матур теге тауда, шундый Идел сулары, әйтерсең менә Иҗмах шикелле шундый матур урыннар. Чынлыкта археологлар буларга караганда күз яшьләре белән карыйлар, чөнки бу территориядә, су астында калган территориядә хәзерге Болгар шәһәренең шактый кыйммәтле өлеше калган. Шактый кыйммәтле. Без белә торган мәчет, анда төрле таштан язылган биналар, өстәге калган биналар. Ул бит шәһәрнең бер өлеше белән. Аның Идел буенда аста тагын шактый зур урыны булган. Бу бит Идел янына никадәр хәзердә бит теге байлар бит культ буенда, су буенда үзләренең матур коттеджларны ясап куялар. Европада да шулай ук. Монда да шулай булган. Елганың иң якын теге ярына якын булган территориядә анда сәүдә үзәге булган. Анда менә шул Ага базар дигән базарның үзәк өлеше ул су астында калган. Һәм ул территориядә таштан, кирпичтән ясалган биналар булуы археологлар тарафыннан документлардан расланган, ләкин нинди рәвештә алар булган. Хәзер аны белү бик кыен. Сакланганмы, сакланмаганмы? Бер яктан су батырса, шундый феномен бар, сулы урыннарда
күп әйберләр органика биятida яхшы сакланыр. Әгәр дә ул җир белән капланган булса, су кислородны үткәрми. Шуңа күрә Новгород, Псков өлкәләрдә каен тузында язмалар табылган. Бездә дә бит менә кайбер кешеләр менә сез сорамыйсыз, татарларда язмачылык булган бит. Безнең бабаларыбыз алар нәрсә кулланган? Безнең бабаларыбыз шулай каен тузын кулланганнар. Моны Болгар чорында булган дип әйтү бик кыен, ләкин каен тузында ясалган язмалар хәзерге Астрахань өлкәсе, Волгоград өлкәсендә археологлар Алтын Урда чорына караган шәһәрләрне казыганда чыгарганнар. Анда башка бер феномен, анда теге коры җир, шуңа күрә органика коры җиргә үтеп керсә, ул яхшы саклана. Менә шунда туз язмалары табылган, ләкин алар тиз генә тарала башлый. Җирдән чыгарганнар аны, шундук таралып бетә башлый. Чөнки органика кислород белән теге нигә элемтәгә кергәч, шул. Ләкин бер фасад төгәл ителә. Сез сорауга җавап бирмәдегез. Димәк, төннәр бик кыска булу сәбәпле, чынлап да алар яшәгән урын, ул бит Болгар шәһәрчеге түгел, кайнар яраграк була шул тирәдә. Димәк, алар менә шул урынга барып җиткәнче, бәлки 10-15 чакрым ара булгандыр. Җәяү барсагыз, сез бит хәзер бит анда урманнар юк, ал вакытта бит анда нинди теге ландшафт булганын белмим, бәлки урман булган, авыррак булган шул. Ул сез сырттан хәбәр, ул чынлыкта дөреслеккә туры килә дип уйлыйлар. Тагын нинди сораулар? Про великан, великан, бу турыда тарихчыларда ниндидер төгәл мәгълүмат юк, ләкин шунысы безгә билгеле, Болгар дәүләте чорында безнең менә бу территорияда, Урта Идел территориясеннән экспорт товарлары буларак нефть түгел, хәзерге нефть түгел, ул вакытта мех булган. Аның татарчасы бар микән? Бар бит менә төгәлдә соболь, писец, менә шундый затлы мех, шуларны көньякка җибәргәннәр. Аннарысы бездә шулай ук шактый күп ниләр, сөякләр табылып, мамонт сөякләре. Борынгы хайваннарның сөякләре, алар экспорт булган, экспортный товар. Аларны көньяк илләрдә бик кыйммәткә санаганнар, чөнки фил сөякләре дә һәм шул мамонт сөякләре, алар бик кыйммәтле, һәм алардан бай кешеләргә корал тоткычларны ясаганнар, төрле матур әйберләрне. Һәм безнең регионда мамонт сөякләре шактый күп булган. Бәлки бу бер хайванның сөякләре калгандыр, шуларны күрсәткәннәр дигән фараз бар. Бәлки чынлап та зур шундый таза гәүдәле, 2 метрдан артык булган бер кеше булгандыр анда. Һәр хәлдә бит генетик шундый нәрсә, арабызда да шундый уникаль кешеләр үсеп чыгарга мөмкин, һәм ул бер дә фантазия түгел, ул ихтимал. Это может быть минаның үзен дигән ул бит анда сөякләрне күрә бит, аңа шул кеше турында сөйлиләр, нинди булган теге кулга шулай итеп алып торган теге атны шулай итеп теге бик җиңел. Анда великаннар, ул хәзер дә бар төрле халыкларда шундый уникаль кешеләр. Без бит балисларны карагыз, аны бит нинди үсеп чыгалар. Теге Ишкүл кырында Итил шәһәр. Менә бу бу әлегә кадәр безнең өчен ачыкланмаган бер сер булып кала. Чынлыкта бу турыда төрле версияләр бар.
хәзерге рус краеведлары, рус теге безнең Татарстанда яши торган кешеләр, алар Эчкүлне нигездә Болгар янында, Спас районында Три озера дигән авыл белән бәйлиләр. Чынлап та Болгардан 10-12 чакрым ераклыкта Три озера дигән авыл бар. Һәм анда Атаманская, бутан бер күл, шул Эчкүл ул теге аның исеме дә Три озера ни өчен? Чөнки әйләнә тирәдә шундый Эчкүл янәшәдә булган урын юк. Анда хәзер коттеджлар төзиләр менә. Хәзерге вакытта коттеджлар шул урында төзиләр. Аны каян төзелгән? Аннан соң менә рус краеведлары җирле халык алар бик яраталар әйтергә менә бу территориядә булган дип, бу җир. Икенче версия буенча Алексеевск районында, анда шулай ук Нидер шундый урын бар, анда шулай ук янәшәдә Эчкүлне тапканнар, теге биләргә якынрак. Ләкин менә икенче версия бар, мин аны бүген сезгә сөйләп тормам, Фаяз Шарипович сезгә махсус моны сөйләр. Фаяз Шариповичның үзенең фикере бар. Ул менә бу атыл дигән сүзне ул хәзерге Идел белән түгел, Акама елгасы белән бәйли. Менә хәзерге вакытта шул ук Спас районына керә торган Әхмәр яисә Әҗмәр дип атыйлар, Измири, русча Измири дип аталар. Ул татар авылы. Менә шул татар авылы янында анда уникаль бер шәһәрчек табыла. Ул шәһәрчекне 80нче еллар ахырында Евгений Петрович Казаков җитәкләгән экспедиция казыта. Анда Халиков та килә, Фаяз Шарипович та була, ләкин төп менә шул эшләүчеләр була. Һәм бу үзенә күрә бер сенсация була. Менә без Татарстанда яшәп, үзебезнең уникаль тарихыбызны белмибез, без төрле риваятларга, мәзәкләргә ышанабыз. Менә Әҗмәр ул чынлап та уникаль бер урын, чөнки анда 9-10 гасырларда шәшәк атып торган зур сәүдә урыны ачыклана. Анда гирләр табыла, кичкенә гирләр, тәңкәләр, шул менә рус шул варяклар белән бәйле әйберләр. Менә өчен монда сездән сорау булган, кем соң бу руслар? Рус бу асылда славян түгел. Бу урыслар хәзер рус халкына мөнәсәбәт юк монда. Бу бар викинглар. Менә безнең территориягә чынлап та 9-9 гасыр ахырында, 10 гасыр башында викинглар барып җитәләр. Һәм алар монда сәүдә, менә сорау бик яхшы бирдегез. Мин башта шуны бит сораган идем, руслар монда торганмы, юкмы дип. Алар монда җәй көнне теге алыш-бириш бартыр сәүдә өчен тукталып калганнар. Һәм ахырсы Нигеранда кагыйда булган, мин асын әйтә алмыйм. Безгә ул билгеле түгел, алар аннан кире кайтканнар. Ләкин менә бу килү һәм кире кайту арасында 1-2 ай аерым арасы булгандыр дип саныйбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки монда бит әле алыш-биришне тиз генә эшләдем дә киттем дигәндәй түгел. Монда бит алар киләләр бик ярактан, киемнәрне төзәтү, бәлки аларны яңадан төзү кирәк булгандыр. Безгә билгеле түгел, ләкин Константин Багрянародный, Константин Парфиногин славяннар белән русларның араларында мөнәсәбәтләрне күрсәткәндә, ул шундый факт безгә китерә. Викинглар төньяктан Днепрга төшкәч, алар Днепрның урта менә шул хәзер Киев шәһәре һәм аның тирәләрдә килеп җиткәч, алар җирле халыктан, җирле славян халыклардан үзләренә киемнәр төзәтергә кушканнар. Ничек аларны алганнар. Ягъни бу киемнәр, алар бара торган киемнәр, алар озакка тузмаган, ничектер проблема булгандыр инде аларның. Һәрхәлдә алар монда үзләреннән соң археологик истәлекләр калдырганнар. Археологлар шулай ук варяклар белән бәйле берничә урын тапканнар. Бу Измири дигән шәһәрчек янында, анда яндыру, зур киемнәрне яндыру, күл
калган. Аны ничек теге формасы буенча, анда кийме бит, аны бит формасы бар теге. Әгәр дә без мәсәлән җирне казып чыгарабыз икән, бер участокны казып чыгардык, менә бер өлешне, монда нәрсә табылды? Көл. Алга таба казыйбыз, бер участокны казып чыктык, монда ниндидер бер шундый контурлы 10-12 метрлык яисә аннан озынрак бер ни табылган көл эзе. Нәрсә булып чыга? Бу әлбәттә нир киймә булган бит. Иң беренче безгә. Шулай бит. Шуңа күрә менә буларны археологик яктан тикшергәннәр радиоуглерод ысулы белән. Булар нәкъ 9-нчы гасыр ахырына 10-нчы гасырга туры килә. Димәк, булар кемнеке булырга мөмкин? Әхмәт ибн Фазлан беренче башка килә. Шулай итеп без аны әйтә алабыз. Ләкин монда шундый бер нәрсә бар, викингларның Куму еласының вариантлары булган. 3 төрле вариант булган. Безгә Әхмәт ибн Фазлан күрсәткән еланың варианты ул бары тик бер генә вариант. Теге киймәне яндырып яндыру. Икенче варианты аның киймәне алар яндырмаганнар. Теге Скандинавиядә табылган кайбер урыннарда шул нәрсә бар, алар киймәне тутырганнар кирәкле әйбер белән. Шунда мәет һәм аны диңгезгә җибәреп, яисә аны батырганнар. Анда фьордлар бик күп. Шунда батырып, ул теге шунда теге җәннәткә китә дип уйлаганнар. Димәк, беренче вариант аның бездә Ибн Фазлан күрсәткән вариант, киймәгә мәетне салып, аны яндырганнар. Монда мин уйлыйм, бәлки бик мөһим нәрсә булган, елга бар бер киймә кайчан да булса терәлә нигә? Яр буена, ярга терәлә. Батырсам, тирән түгел, җирле халык моны чыгартып, малларны алырга мөмкин, разграбление шикелле. Шуңа күрә иң яхшы, иң уңайлы юл монда киймәне шул кеше белән яндыру. Бәлки аларның шул җирле рус дигән төркеменең еласы булгандыр шундый варианты. Скандинавиядә елаларына бу Куму еласының аның берничә варианты табылган. Шуларның берсе диңгезгә җибәрү, һәм икенчесе аны фьордка батырып калдыру. Чөнки безгә барып җиткән бөтен дракар, викингларның бөтен киймәләре, алар нәкъ менә шушы диңгезгә батырылган, һәм аннан соң җир белән ничек торганда теге җир, теге ил анда җир шул капланган шундый калдыклар булып барып җиткән. Менә шулай. Измир дигән менә бу урын кай районда урнашкан? Җәмәгать, менә әйдәбез, без ул Спас районында, ләкин бер мәсьәлә бар. Минем ачуым чыкмалы шуңа, менә булар турында сөйли башлагач, бездә бик күп кешеләрдә хәзер металлоискатель дигән нәрсә бар, зәһәр нәрсә. Шуңа күрә без буларны сөйлибез, ләкин анда барып йөрмәскә кушабыз сезгә. Кирәкмәгәнгә. Чөнки металлоискатель белән килеп чыксагыз, анда күп нәрсәләр әле сакланып калган. Әлбәттә, аларны саклап калырга кирәк. Ярый, без нигездә семинар дәресен яхшы үткәрдек дип уйлыйм. Сезгә дә файдалы белемнәр булган дип ышанып калам. Без инде сезнең белән киләсе дәрескә дүшәмбе көнгә кадәр сау булашабыз. Монда кемнәр җавап биргән, актив дәрестә катнашкан, сез китмәгез, ярый, мин янына килегез, һәм хәзер мин сезне исемлек буенча теркәп куйдым. Балаларны. Менә бу тәңкәләр белән. Безнең дүшәмбе көнне сәгать 7-дә телеграфта булачак. Телеграфта, ярый, сәгать 7-дә.